Тәлгат Галиуллин, Сәйит Сакманов, Илмәк. Тугызынчы бүлек. Берәүгә дә аңлы рәвештә начарлык кылмаган нарасы жан, матурлыкка сизгер Рафаэль Сакмаровның ничек, ни рәвешле үлеме турында оста шымчы Гаяров та, абыйсы Сәйит тә белми калдылар. Көтелмәгәнчәрәк булды бу фаҗига. Сакманов Магаданлы энесен сакчы штатына утыртты. Җитдирәк эш бирергә иртәрәк дигән фикергә килде. Башында сулы буламыгы. Әлегә аның фатирына күз колак булып торсын, яңа мөхиткә өйрәнсен. Үзе яз-җәй айларында Матюшинда сатып алган агач йортында яши торган булып китте. Халык теленә охотник кушаматы белән кирип калган, элеккеге фирка өлкә комитетының җаваплы хезмәткәре сеңлесенең йортын сатып алган иде. Дотация туктагач, ялгыз карчыкка шактый олы биләмәне тәртиптә тотуы кыенлаша. Сәйит шундый бер тыныч, саклаулы, карап торылган юллы урынны күптән эзли иде. Бу юлы хәбәрдарлык аңа ярдәм итте. Дөрес, бакчасында бикләнеп кенә ята алмый. Төркия, Кипр, Балтика илләрендә еш булырга туры килә. Бүрене аяклары туйдыра. Вильсурның баш кисәрләре игелек хуҗасының шәһәрдәге фатирын күз уңыннан төшермиләр. Заманында шөреп, Мансур Мәүлетовны каравыллаган дәрәҗәдә үк саклыйлар. Сакманов үзе генә белми бу хакта. Рәхмәтле булыр иде. Көзге җипшек көннәрнең берсендә Вильсур кулагына яраннары сөенечле көтеп алынган хәбәр ирештерәләр. Сәйит Ярулла улы Сакманов инде 3нче атна трамвайда йөри. Машинасы өенә килми диярлек. Дөрес, фатирыннан чыгып китү, кайтып керү вакытын тәгаен билгеләүе кыен. Төрлечә кыландыра. Bir көнне оясыннан сәгать 8дә үк чыгып китсә, икенче вакытта төшкә чаклы өендә кала. Әйләнеп кайтуы да вакыт кысаларына сыймый. Алманнар төгәллеге юк үзендә. Тагын бер өметле күзәтү, сирәк-мирәк булса да подъездына чайкала-чайкала кирип киткән кишләре дә булгалый. Бу яңалыкны зиһененә үткәргәч, Вильсур усал, тантаналы җиңүле елмаюын яшерә алмый. Иреннәре, каз канатлары да як-якка җәелә. Киренке тормышка түзә алмыйча, гөнаһлы тәнеңнең тиздән сары балчык эченә керәсен сизеп, эшүгә сабыштыңмы? Халык арасына кирип югалып, трамвайда йөреп кытылырга хыялланасыңмы? Үз-үзенә гашыйк, эре, тәкәббер, ваемсыз рәхәт тормыш гаменә кирип баткан, хатын-кыз итәге кылы Мансур белән бил алышу түгел бу сиңа абзыкай. Капкынга килеп кирүеңне сизми дә калырсың. Үзеңне үле кешегә сана. Өйіннән чыкканда, яисә соңрак, салмыш хәлендә кайтканда, мүшкәгә, пычакка алырга дигән тәкъдимне кабул итмәде Вильсур. Юк, мондый алым артык гадәти бер криминал гына булыр иде. Аны җәзалап үтерергә кирәк. Миндә Остап Бендер салам торханнарны көнләштерә алырлык канлы хыялый манзара туды. Башкаручыларын җиз иләк аша уздырып сайлап алды. Үтәлешнең вак төягенә чаклы үзе төпшенде. Аның кебек акылга муафик кешеләр аз дигән фикердә тора ул. Әллә кем буласы кеше иде дә, вакытында күреп, бәяләп җиткермәделәр. Көн яктысы караңгылык шәүләсен ахыргача эретә алмаган салкынча яңгырлы иртәләрнең берсе иде. Трамвайга салкының ни, иссең ни, аңа барыбер. Ул берәүдән дә курыкмый, бер шәйгә дә ашыкмый. Юллары туры килсә, кирәк җиргә илтә дә куя үзләрен. Магаданнан алып килгән иске биштәрен тоткан Рафаэльне дә тимер сандык үз эченә алды. Аңа чаклы үзгә тукталышларда шактый кешегә мәрхәмәтлелек күрсәткән булып чыкты трамвай иптәш. Буш урыннар юк иде. Сакмаров уртагарак үтеп, уң кулы белән югарыдагы тимер сузымга тотынды. Янында 2 яшь кыз утыра. Кара чәчле, калку яңаклысы, мөмкин булганча кыска тегелгән итәктән, йомры тезле, аксыл сары чәчле, нечкә борынлы сердәшенә ашыга-ашыга нидер сөйли. Ахири кызлар араларына ират заты кирип кәртләрен бутаганчы, сөйләшеп, серләшеп калырга ашыгалар ахыры. Айык акыл белән бәйләгәндә, юк кына нәрсәләр турында көлешә-көлешә, сәгатьләре буена ләтчә сатуны шөгыльгә дә санамыйлар. Рафаэльнең күзләре бер генә мизгелгә янында утырган кызның аякларына төште. Йомры тез башларын алдагы утыргычның артына ук терәп куйган. Үтә күренмәле йоныйык, тар итәк астына теләр-теләмәс кенә кирип китә.
Башка вакытта Сәйитнең туганы күзләре белән кызларның аягына озаклап иркәләп, минем аркага терәлеп утырсаң иде матурым, салкын урындык шундый нәфис бутларның җылы, йомшак, назлы икәнен бәяли алмый, кадерен белми. Ханымнарның бөтен матурлыгы, күрке, мактанышы аяктыр дип хыялланып, ләззәтләнеп барыр иде. Ә бүген аның бу гүзәллеккә исе дә китми. Бөтен барлыгын башка хәсрәт биләгән. Сул кулы белән пинжәгенең сәдәфкә каптырылган эчке кесәсен кысып бара. Анда аның бар байлыгы алтын коелмасы. Хәзер аны ломбардка илтеп тапшыра да, самолетка билет алып, Магаданга аша. Кайтмыйча булдыра алмый. Инде 3нче көн диңгез суыдай зәңгәр су күзле, су анасы кебек оппак шәчле кызы Лариса төшенә керә. Әтием, кайт. Сине сагынудан ширләдем дип кычкырып елый, оппак тиреле кечкенә куллары белән муеныннан кочаклый. Кызы аны сагынган, ул аның янында булырга тиеш. Бәлки, кире кайтыр әле Казанга. Кызын да алып килер. Сәйит абысының өйдә булмавы начар, күпме изгелек эшләде. Ул аңа барысын да аңлатып, озын итеп хат язып, рәхмәтләрен әйтеп калдырыр. Акчаны күбрәк бирсәләр, берәр бүләк алыр. Шунда Рафаэль кемнеңдер терсәге белән янтауына кат итеп төрткәнен тойды. Уйларыннан аерылырга мәҗбүр булды. Борнына аракы, суган, сарымсак дуслыгы җимеше, сосы илләм әшәке ис килеп бәрелде. Күңеле булганып, кысасылары килеп китте. Шит ир гәүдәсе Сакмаровның пинжәк өстеннән киелгән күн курткасына сыланган кебек тора. Магаданлы артына борылып карамыйча, матур аякларга моңсулы карашын да төшермичә, алгарак күчте. Кемгәдер урын җитми күрәсең. Сосы исле бәндә дә аңа иярде. Тагын терәлеп басты. Берни аңламаган Рафаэль гаҗизләнеп артына борылып карады. Кемгә тыгыз икән анда? Баксаң янында иске, таушалган бүрек, тар якалы, кыска зәңгәр су пальто кигән, таушалган йөзле, бәрәңге борынының бер урында тиресе кубарылып, кызыл ите күренеп торган ир боргалана икән. Яшен тәгаен билгеләве кыен, 50ләр тирәсендә булыр. Бу агайыны үзен-үзе белештермәс дәрәҗәдә исерек бугай. Бәйләнә күрмәсен тагын дип, Әхсән абзый улы алгарак күчүне мәслихәт күрде. Яралы тагын аңа иярде. Магнит белән бәйләп куйганнармы? Рафаэль янәдән бер-ике рәт утыргычны артта калдырды. Теге ир янәдән тыгыз итеп янына килеп басты, ышкылырга тотынды. Егет уң кулын куртка кесәсенә тыгып, терсәген тырпайтып, тегенең корсагына терәде. Иске бүрек аның белән аралашырга теләүче юклыкны аңлап, тынычланасы, нәтиҗә ясыйсы урынга басымны, изәрлекләүне көчәйтә барды. Берәр таныш мазар шаярта торгандыр дип фараз кылып, борылып йөзенә игътибар беләнрәк карады. Изәрлекләнүченең бигисе китми үзен өйрәнүгә, күзләрен тәрәзәгә текәгән дә, арзанлы аракы сасысы артыннан гәүдәсен юнәлтә бирә. Танык кебек өстенә бара Магаданлының. 2-3 тукталыш түзде Рафаэль. Инде тәкате кырыгач, әйдә абзый, уз, мин хатын-кыз түгел сыланып барырга дип әйтеп салды. Артык исе китмәде Махмырлының, җавабы әзер иде. Син үзең миңа хут бирмисең, терсәгең белән ишемне кара яндырып тишеп бетердең. Ярдәм итегез, хулиган дип кычкырына ук башлады Салмыш агай. Оештырылган әшәкелекне сизгер күңеле белән шамалаган Рафаэль алгы ишеккә таба атлый. Беренче тукталышта ук төшеп калу иде нияте. Теге бәндә йөгерә атлый килеп, Сакмаровның җиңенә ябыша. Ярдәм итегез, ул мине рәнҗетте, сволочь, дип кычкыруын дәвам итә. Дөрестлек яклы кешеләрдә табыла шул ук трамвайда. 2 әзмәүрдәй таза егет Рафаэль янына килеп, 2 яктан култыклап алып, күтәреп диярлек трамвайдан төшерәләр. Башкалар битараф кына күзәтеп тора. 2 шибәр кыз сүзләрен дәвам итә. Рәнҗетелгән кеше үз аягы белән җиргә сикерә. Милициясе дә килеп чыга. Будкага алып кирип, беркетмә тутыралар, шаһидлардан, табигый ки шул ук егетләрдән дәгъва аңлатмалар яздырып, Рафаэльне бүлекчәгә озаталар. Санаулы дакыйка эчендә бу сөенечле хәбәр телефон төбендә утырган Вилсурга ирешә. Ул яраннарына әзер әмер төшерә. Сакмановны КПЗда озак тотмаслар. Ментовкада дус ишләре күп. Өенә үгезатып куймагайлары. Шул тирәдә саклап торыгыз берничә машина белән милиция бүлегеннән чыгуга автоматтан урталай кисегез. Тегеләр атып үтергәннәр дип хәбәр таратырлык урын мөмкинлек калсын. Урлап китә алсагыз,
Эшләтә артык түлим. Шыннан да Вилсур Садыйков фаразы растка килә. Аркасын, тез асларын, йомшак җирләрен иҗтимагый урында тәртип бузган өчен резина таяк белән иркәләп, тиешле сумманы түләткәч, мәхбүсне чыгарып җибәрәләр. Шул ук көйсез, яңгырлы көн торса да, урамда рәхәтрәк, иркенрәк икән. Ни өчен үзенә трамвайда бәйләнгәнне хөкем оешмасына сөйрәп алып кереп, әллә нинди кәгазьләргә кул куйдырып, каршы әйткән өчен сүгенә кыйнарга керешкәннәрен аңламаган шикелле, шулай тиз котылуына да ышанмыйча тагын кире чакырып алмасыннар дип, егет олы юлга таба ашыга. Иншалла, алтыны кесәсендә. Тәрбияләгәндә курткасын, пинжәген салдырдылар, биштәрен тикшерделәр, эчке кесәләрен тентергә башлары җитмәде. Күпме мәшәкать, аңлашу, ышану-ышанмау китәр иде шул сары шайтан тирәсендә. Тизрәк илтеп тапшырырга кирәк бу металл кисәген. Бераз авызны шылатып, хәләтне иркәләп алсаң да ярар иде шундый зәхмәттән соң. Шулай икеләнеп, уйланып атлаганда, янына шып итеп чит илдә эшләнгән адәм баласы акылының казанышы ыспай җиңел машина килеп туктады. Арткы ишекнең тәрәзәсе ачылды. Урта яшьләрдәге мыеклы ир, кулы белән ишарә ясап, үзе янына утырырга чакырды. Рафаэль берни аңламый, башы гыжли, тәне авырта. Абыйсы бу хәл турында ишетеп, артыннан машина җибәргән дияр идең, ул өйдә юк, гомумән Казанда түгел. Алгы рәттә утырган адәм төзәтеп булмаслык хата ясап, Рафаэльне айнытып җибәрде. Сәйд Яруллович, утырыгыз, без сезнең дусларыгыз, теләсә кая җилфердәтеп илтеп куярбыз. Баш миендәге җыерчыклары тартышып, йөрәге шәншешеп куйды. Рафаэль ул чаклы дивана түгел, барысын да аңлады. Аны абыйсы белән бутаганнар түгелме соң? Я Хода! Артта утыручыларның берсе таныш тоелды аңа. Туктәле, трамвайдан күтәреп төшергән адәм түгелме соң? Беләгеннән авырттырып, шиметеп тоткач, ул егеткә ашу белән карап алган иде. Сыны эшкә баткан күзләре, ике бармак шаклыгына тар маңгае хәтер казанында ныклап урнашып калган. Рафаэльнең бөтен барлыгын курку, ирку, шикләнү биләде. Бизгәк тоткандай калтырана башлап, бу таза җаналырлардан еракка, җәһәннәмгә булса да качып китәргә дигән фикер зиһенен бираулады. Әмма аяклары хуҗаларын тыңламас хәлдә иде. Әйтерсең лә сөяген, сеңерләрен, канын суырып алып, бөтен бәдәненә йомышка чүбе тутырганнар. Кәмит күреп, авызын ачып катып калган тиле-миле кебек, урам шатында тәк басып тора. Вольваның беренче рәтендә утырганы ат дип кычкырды. Нәкъ шул мәлдә Рафаэль янында кечкенә автобус пәйда булды. Ачык ишектән аңа мәрхәмәтле куллар үрелде. Сакманов шунда сикерде, лып итеп яндагы утыргычка сеңде. Аның башкага хәле калмаган иде. Ату тавышы ишетелмәде. Автобус ашыкмыйча гына борылды да баягы җилбәзәк машинага иярде. Магаданлы юлдашларына күтәрелеп карады һәм тынсыз, үнсез калды. Казанга килеп төшкән көнне абыйсының таш баскычында сугып йыккан, күн аяк киеме белән изгән бәндәне таныды. Ул гөмбә кушаматлы имансыз зат Роман Кусаматов иде. Магаданлы бүген үзен исән калдырмасларын аңлады. Трамвайда баргандагы шикелле сул кулы белән алтынын калбенә кысып елап җибәрде. Күз алдында үз кызы булмаса да, аның өчен иң якын, иң газиз җан иясе Ларисасы тора. Аның өчен тырышкан иде. Кеше язмышына битараф шәһәр шау-шулы, гөнаһлы тормышы белән яши бирде. Бәхет эзләп Магаданнан ата-бабасы җиренә аяк баскан Рафаэль Әхсән улы Сакмаровның улы гәүдәсен коры елгадан ерак түгел бер урында агачка асып куелган рәвештә табалар. Гөмбәнең корбанын гөмбә җыючылар күреп ала. Тәненнән вак калибрлы 15 пуля табалар. Күрәсең, жан алучылар Рафаэльне тере килеш агачка элеп куеп, төз ату буенча мәргәнлек ярышлары уздырганнар. Берәүгә дә аңлы рәвештә начарлык эшләмәгән, явызлык кылмаган, булгавыр замана агышына җайлаша алмаган, күк тормышы өчен яратылган изге кан янында явыз каннарда аккан дигән фикергә килгәннәр тикшерүчеләр. Үтерүчеләр арасында авыр аңлашулар булганга охшый.
Сәйит Сақманов белән аның йөртүчесе Замир атышуга, һәр хәлдә қан кыйышуга китергән низахның сиренә тиз төшенделәр. Берәүгә дә бәхет өстәмәячәк Магаданнан килгән алтын кыйылмасында булырга тиеш сәбәп. Байтак кешенең башына җитәрлек көч бар иде әле ул табылдыкта. Көндәш ширкәт җитәкчесе Вильсур берничә көннән соң җирле газета битләреннән түбәндәге хәбәрне зиһененә алды. Кыры елга янындагы урманда бер каяда эшләми торган Магаданнан килгән Р.Ә. Сакмаровның үле гәүдәсе табылды. Җинаятьчеләрне эзләү башланды. Бу көннәрдә бәйрәм халәтендә яшәгән катилләренә акчаның шактый өлешен түләп өлгергән Вильсур Мәхсум улы ошбу белешмә белән танышкач, бизгәге тоткан кеше көненә төште. Телсез, өнсез калды. Димәк, Сәйит Сакманов исән, значит, сугыш дәвам итәчәк. Энесе өчен аңа Вильсур Садыйковка түләргә туры киләчәк. Гафу итеп булмаслык ахмаклыклары өчен кыйммәтле киллерларын, гөмбәдән башкаларын куып чыгарды. Бу адым дошман тегермәненә агызылган шифалы су булды. Алар бар гаепне, энесен үтерүне гөмбә белән Вильсурга сылап калдырып, Сакманов белән якынаю юлларын эзли башладылар. Эдельвейс корылмасында үтәли җилләр уйнаганда Сәйит калгасын ныгый, көчәя барды. Трамвайда Рафаэлгә бәйләнгән яралы борынлы салмыш картта табылды. Көтмәгәндә кесәсенә килеп кергән акча бәрабәренә ул үзен ничек эзләп табуларын, яллауларын бәйнә-бәйнә сөйләп бирде. Бу төр кешеләрнең иманы да, ватаны да була алмый. Хәмир атлы шайтанга куллыкка төшкән бәндә тамагы хакына теләсә кемне сата, алып янәдән ваклап сата. Вильсур ширкәтенең икътисади хәле шактый хөртиләнде. Мансурның энесе Линар Дин Мөхәммәтов та аның өметен аклау турында җитди уйланмыйча, үз теләге белән диярлек тәненә кургаш сорап алып, абыйсы янына кирип ятты. Акчаң булганда бар да дус, бар да туган, акчаң бетүгә, бар да яныңнан таяр дип белмичә язмагандыр бер шагыйрь. Килер мал кимегәндә, китәр чыгымнар арта бара икән. Ләкин нәтиҗә ясарга иртә иде әле. Хәлдән тайса да, арысланның бер сарыклык көче кала, диләр. Тәлгат Галиуллин, Сәйит Сакманов, Илмәк. 10-нчы бүлек. Сакмановның терелүе шактый озакка сузылды. Аңына килеп, мәненә кайтып, тамагына каба башлагач та, аягына басып мөстәкыйль хәрәкәт иткәнче шактый вакыт узды. Җәрәхәтләре санап бетергесез иде. Шәфкать туташы да арыды, йончыкты. Аны айыруча киләчәгенең караватта егетләнеп яткан кеше белән мөнәсәбәтләренең әллә ничек кенә булуы, бернинди шартнамә белән беркетелмәгәнлеге борчыды. Гомерлек ярым шул ширләшкә булыр микән кебек шаян моңсу гамен ачылышлысы алыштырды. 3 ай яныннан китмичә, интегә янтыга аякка бастырасың да, мин синнән ярдәм сорамадым дип, шамбы балыгы кебек кулыңнан шуар да чыгар. Машинасының төтенен иснәп, 3 ел чатында әкияттәге күзле бүкәндәй чәчләреңне тузгытып басып калырсың. Шул ук вакытта оппак чырайлы, яра эзләре ямалып бетмәгән сакал мыек баскан ир белән күңел уртаклыгын, жан якынлыгын тоеп яшәү аңа дәрт-дарман өсти. Соңыннан Сәйит белән борчаклары пешмәсә дә, ул карават янында уздырган көннәре өчен үкенмәс кебек. Ярат белән буталгаласа да, аның сыктанып, әрнеп яраткан кешесе булмаган икән әлегә кадәр. Аның өчен иң кыены арага җирәннең килеп керүе иде. Аны яратмый Фәридә. Мәгәр кискен рәвештә бүрәнәләрен дә бүлеп куя алмый. Шилли. Теге үзен айга сикергән азгын арысландай тота. Эчке күлмәк өстенә генә килгән яңа халаты җайсызрак булды, бөгелгәндә, иелгәндә гел шуышып төшә. Шул мәлдә җитешеп тулган күкрәкләре ачылып, бише балалар. Ханым өзелеп төшәргә әзер алмаларны каплап куйганда итә. Тирилеп килгән ирнең аны күзәтеп ятканын сиземли. Сызлаулары, тән әрнүләре иргә ачылып китәргә бирми. Яшын чыбыркысыда елмайып ала да, тагын кырыслана. Куллары хәрәкәтләнә, кашыкны үзе тота башлагач, Сәйит гомерендә беренче кат
кызамык белән ширләгәндәге шикелле кайнар ушына Фәридәнең бармакларын алды. Ханым кулга кергән тере балыктай бөтен гәүдәсе белән калтыранып куйды. Рәнҗетмәслек итеп кенә кулын бушатты. Сезгә, Сәйд Ярулович, шаярга ярамый. Врачлардан андый рөхсәт юк. Ни өчен? Хәлегез авыр. Оннан сез бит җитди кеше, бала-чага түгел. Кем мине серьезный ди? Фәридә икеләнеп торды да ярым шаярткан булып әйтеп салды. Үзем беләм. Сез кыюдан үле бала эзлисез. Хатын-кыз башын өтөрмәгә тыгу хыялы белән яшисез. Моннан да явыз кеше була аламысың җир йөзендә? Бер тын белән күңелендәген кысып чыгарды да тынып калды. Үзенә дә уңайсыз булып китте. Бармакларын туфлие кыса диярсең. Озак еллар күңелендә ачулы нүктә булып яшәгән үпкәсен әйтмичә калдыра алмады. Тилен коймагындагы төер генә түгел шул йөрәк ярасы. Кул белән алып ташлап, авызга ләксә, төкереп кутылып булмый. Сәйид йөзен читкә бормады, үпкәләмәде. Оста шахматчы төсле иң дөрес юлны тапты, күңелендәгесен шиште. Ул диван ашырымда синең шундый изге кеше икәнеңне, язгы чәчәк төсле матурайып, ачылып китәсеңне күз алдыма да китерә алмадым. Ахмак булынган. Хәзер терсәкне тешләп булмый. Ашуланмауыңны, соңарган тәүбәмне кабул кылуыңны гына сорый алам. Фикер сөрүшенең икенче өлешенә Фәридә юри диккәт салмады. Бу хакта аңлашу бер тапкыр гына булмас әле. Матурлык бер көнлек байлык. Анысын әтияни биргән. Минем бу эшкә катнашым юк диярлек. Ни өчен диярлек? Үземне саклап тота белдем. Өлешләп вакларга ирек куймадым. Кызык. Дөньяга китерүчеләрнең табигый чибәрлегеңә әдәп әхлак якларында өстәгән булсаларчы, дип ышкындырганын сизми дә калды Сәйид. Соңыннан су анасының тарагын урлаган малайдан да ныграк үкенде шул җөмләсе өчен. Әйткән сүз ышкан ук. Аның ни хакы бар Фәридәне шулай битәрләп тәнкыйть итеп утырырга? Үзең фәрештә булсаң бер хәл иде. Ипле генә башланган сөйләшү барышында ханымның алсулык типкән бит алмаларына рәнҗү катыш үпкә, әрнү тимгелләре бәреп чыкты. Күзләре тирән упкындай эшкә батты. Кырт кына турып басты. Гафу ит, Фәридә. Зинһар дим. Минем белән шулай сөйләшергә ни хакыгыз бар? Көне-төн яныгызда утыруның рәхмәте шул булдымы? Булдыр алсаң, Фәридәкәй, рәнҗемә инде. Минем шундый гадәтем бар. Әүвәл әйтәм, соңра уйлана башлыйм. Бер нинди явыз ниятем юк иде. Сез бит чынында бер ни белмисез. Вакыйганың тышкы ягын гына күрдегез. Милициядә эшләгәндә дә тирәнгә кирип тикшереп өйрәнеп тормадыгыз. Максатыгыз фактны раслап, мине тәпкә затып, иң башыгызга яңа йолдыз тагу иде. Кеше, аның язмышы, шул фаҗигага этәргән сәбәпләр берегезне дә борчымады. Ихсез җаваплы ирләр. Сәйид дус ишләре белән аралашкандагы кебек җиңеллек белән ышкынган сүзләре өчен шын күңелдән, ихлас җаннан үкенде. Үзенә тау хәтле яхшылык эшләгән, өзелеп төшәргә әзер җимештәй чибәр хатынны ни пычагыма шулай рәнҗитәсең әле ул? Эгоист первый гильдии. Хаталанган, булган биткән. Базар хатыны кебек сасы мишкәдә күәс әшитәсең. Каядыр укыган иде. Әшәке хатыннан үзең котыл. Яхшысы үзе ташлап китәр. Хатын-кыз гадәттә изгелекне онытмый. Начарлыкка шул ук көмеш белән түли. Фәридәнең ифрат шетрекле, катлаулы хис-туйгылар өйрмәсе эчендә калганын аңлады Сакманов. Шын-шынлап үпкәли генә күрмәсен иде. Имәнеп китте. Пешкән карлыгандай кара, сөзгәк күзле, өлгергән гәүдәле ханымның үзенә кадерле жан икәнен жаны, тәне, яралы күзәнәкләре белән тойды Сәйид шул мизгелдә. Ханым чыгып китмәде. Күзендәге яңгыр тамчыларын кечтеки ак яулыгы белән сөртте дә сүз башлады. Сез бит бер ни белмисез. Минем әнием, мин аңардан бик яшьли калдым. Әдәм язмышы агым су кебек, бурылмалы, сыгылмалы, шыңгыллы ди торган ие. Сәйид Ярулович, дөресен әйтәм, сез миңа якын булып киттегез. Абыем кебек димме? Киләчәктә араларыбыз ничек булып бетәр, күрәзәлек итә алмыйм. Миннән генә тормый. Сез тышкы дөнья мәшәкатьләрен кабул итә алырлык хәлгә килгәч, тормыш юлымны түкми-шәшми бигрәк тә теге хәлне бәйнә-бәйнә сөйләп бирермен дигән нәзерем бар. Хәлегез әйбәтләнә бара.
Шаярта, төрттірә хәтта шәнши башладығыз. Бір аузы пішкәш, салқын сунуда үріп қабу хәліне түшкән Сәйет, күңеліңә яра аласы булсаң, сөйләмә Фәридә. Узган эшкә салаватулла. Тем более мин хәзер хөкем оешмасында эшләмим дип, шигенүне мәхкүлрәк күрде. Синең аркада милициядан куып чыгардылар дигән тел очына килгән җөмләне аска ут куыгына төртеп төшерде. Акыл теше чыгарга вакыт иде абзыйга. Ничек булганын мин үзем сөйләп бирә алам. Телисеңме дип әтәшләнде игелек хуҗасы. Яле, диде табигый халәтенә кайткан ханым, сакаллы сабыйның уенына тартылып. Так, училище тамамлап, медсестра булып эшли башлаган, авыллыгы чыкмаган мөлаим кызый шыкылдап торган шәһәр компаниясына, тусовкага эләгә. Үрнәкләр күрсәтә, мактый, үз шәхси мисаллары белән кытырта үрти шәрә бешерәләр. Кызыл хәмергә спирт кушылган була. Шайтан пары кызның миенә үрмәли, акыл күзәнәкләрен тумалый. Озын буйлы, нечкә иренле, очлы борынлы, аксыл бөдрә чәчле егет аны тансыга ала. Кычаклашып, җылыга тарыган сары майдай эреп биегән арада, бүлмәдә икәүдән икәү генә калганны яшь шәфкать туташы сизми дә кала. Лавелас эссе кулын нечкә билдән алмыйча гына кызны тәрәзә янына алып килә. Урамда торган Мерседеска төртеп күрсәтә. Бу синеке. Шуннан теленә салына башлый. Күзләрең ошый миңа, йомшак күкрәгеңә гөнаһлы башымны салып, мәңгегә йокыга таласым килә. Минеке бул. Теге дөньяда хәтта случайны ыжмахка эләксәң дә, җинси тормыш, сөешү юк. Шул тарих белән чагыштырганда, кешенең гомере вай кыска, күбәләкнеке кебек кенә. Санаулы рәхәт мизгелләрне эләктереп калырга кирәк. Куллары табигый тик тормый, тегеннән керә, моннан чыга, кызның кызышуы җитә һәм ул шул татлы ширбәт басымына түзә алмыйча, агыйдел камышыдай бөгелеп төшә. Карышырлык тәкате калмый, тагын һәм тагын очрашасыз. Кулга билеңнең нечкәлеге юкка чыгуын күргән көнне үк кояш нурлары куып тараткан иртәнге томан кебек юкка чыга. Фәридә авыруның илһамланып сөйләгән хыялый хикәятен бүлдермичә тыңлады. Көянтәдәй кашлары гаҗәпләнүдән бер өскә менде, бер аска төште. Кайын күмердәй кара, шыр ачылган күзләрендә серле тирәнлек. Шунда кирип югаласы, эрисе килеп китте Сәйетнең. Өсте тырпайып торган тулы иреннәренең читенә елмаю кунды. Ышып чыгарга әзер торган тутый кыш диярсең. Сәйетнең хыял уенынамы, әллә шул шаклы матур сөйләүенә шаклар катыпмы, ул кадәресен кистереп әйтүе кыен. Фәридә кычкырып көлеп җибәрде. Тәмәке тартырга чыккан җирән яугир ишекне ачып карап алды. Дөрес уйламыйсыз. Уйдырмагыз раска чыкмый. Әйтсәм әйтим, әгәр шундый яшь, иләс-миләс чагымда сезне очраткан булсам, бәлки Мерседесыгызга утырып киткән булыр да идем. Но, увы, гомер узды, чабата тузды. Шуны менә булай, дип бирешергә теләмәде Сәйет. Хастаханәнең 3нче катында катлаулы операция бара. Баш врач яисә баш хирург син биргән сөлгегә маңгаендагы тирен сөртә дә җилкәңә кулын сала. Син тыйнаклыгың аркасындамы, югалып калыпмы, аяк табаныңнан күтәрелгән шатлык хисенә бирелепме, йонлы кулга шап иттереп сукмыйсың. Шул гына кирәк тегеңә. Йомран кебек әрсезләнә, оҗмахлар вәгъдә итеп, шул исәптән хатыны белән аерылышып, өйләнергә антлар ишеп, синең белән йоклауга ирешә. Мондый якынлык өлгергән карбыз кебек шартларга җиткән. Шуны таләп иткән тыгыз тәнеңә ашап китә. Бала тугач, коты алынып, сине әлеге юлга этәрә. Бу гыманыгызда туры килми, әфәндем. Кино сөйләвегезне дәвам иттерә аласызмы? Әүвәл менә бу эремчекне йотып җибәрик. Йөрәкне тазарта. Башны эшләтә торган ризык бу. Менә шулай. Тыңлаучан балага үрелә барган Сәйет эремчекне җылы чәй белән тамагыннан төртеп төшергәч, лыкылдавын дәвам иттерде. Хуш, хәзер иң дөресен сөйлим. Фал китабын ачам. Авылыңа кайткач, алдынгы орденлы комбайнчы сине зата килә. Синең печәнлектә бер үзең йоклаганыңны белеп китә. Төнге сәгать 1дә син җәелеп, изрәп, кул-аякларыңны як-якка ташлап, мәрткә киткәнеңне көтеп ала да, аш бүридәй өстеңә сикерә. Көчле. Үзең дә кискен каршылык күрсәтмисең.
Шуаш кардәшләр әйтмешли, хәрәкәт булып китә. Бер кем белми дә кала. Кулыңны сорап килә, яктыда тегенең йөзен күргәч, никахтан баш тартасың. Сәйетнең шаярткан булып Фәридәнең үткәне турында күбрәк беләсе килүен аңлады ханым. Димәк, битараф түгел. Бөтенләй башкача булды шул минем хәлләр, Сәйет Ярулович. Мең дә бер вариант уйлап тапсагыз да, туры китерә алмассыз дип куркам. Иң мөһиме, мине көчләүче дә, алдаучы да булмады. Үз ихтиярым, үз теләгем белән. Аһа, аңыштым. Ләйлә белән Мәҗнүн, Таһир белән Зөһрә, Ромео Джульетталар мәхәббәте. Олы шашыну, җир күккә тоташа. Тик замана баласы Таһир подлец булып чыга. Срочно үлеп китә. Шулай ук адым сайын очрый торган тәварих. Фәридә авырлык белән икеләнүен йотты. Ирнендә кош мамыгыдай утырып калган елмаюын саклап, сүзен башлады. Әйткән идем, мин әни рәхәтен күрмәдем. Ташлап киттеме? Вафат булды. Мине әткәй белән олы апам үстерде. Медучилищены бетергәч, эшкә Казанда калырга рөхсәт иттеләр. Миннән кала энекәшем Искәндәр бар әле. Быел химия технология университетын тәмамлады. Мисхәт, Гриша, Замирлар арыгач, берничә төн сакта да торды. Минем әле кайныштә бар икән, үземдә эшләр. Муйны булгач камыты табылыр. Аны дустыгыз Нургали абзый үз цехына алды инде. Кара син аны карт төлкене, минем белән туган тумаша булып уйнамакчы. Ярый, бүлдермәгез. Бу фаҗигале хәл хакында бик сөйлисем килеп тормый. Безнең арада яткан тумранны атлап үтеп булмый. Аны утынга турыйсы. Апам безнең аркада утырып калды. Күкесе бушка кычкырды. Аның белән аула гыйгә йөргәннәрнең балалары урта мәктәптә укый. Сайланырлык хуты юк иде. Өлешеңә тигән көмешең дигәндәй, күрше авылдан хатыны куып чыгарган бер ирне алып кайта бу безгә. Үзегезгә мәгълүм, яхшы ир белән акыллы этне йорттан куып чыгармыйлар. Алкаш булып чыга. Һәр даим тавыш, гауга, җанҗал. Әткәйне үз өеннән куа башлыйлар. Кыерсытуга, рәнҗетүгә түзә алмыйча, биштәрен аркасына сала да минем янга тулай торакка килеп төшә бу. Бүлмәдә миннән өлкәнрәк сиңа таныш Сәлимә апа кебек үк холыксыз карт кыз белән икәү яшибез. Әтине кабул иттем, урнаштырдым, караватымны бирдем, үзем идәндә йоклыйм. Идәшем төннәрен бәдрәфкә чыккан булып, туфли белән аякка, кулга баса, янтауга тибеп үтә. Шыдамлылык бизләремне соң чиккәчә киереп булса да түзәм. Атна-10 көн шул тәмухта яшәп, тәмам шыгырымнан чыгып, киттем үзебезнең терапия бүлеге мөдире Кәүсәрия Фатиховны янына. Дөньяны күп күргән абруйлы, бик күп хаста начальствоны аякка бастырган ханым. Тәненең алтын-көмеш тагылмаган җирен табуы кыен, балдакларының һәр кайсы кыйммәтле таш белән бизәлгән. Кыскасы, безнең ише аш күз хәчтерүчләренең бәбәге тискәре якка әйләнеп чыгарлык. Җылый-җылый, нарасы яшьләремне агыза-агыза, хәл-әхвалымны бәян иттем. Әйткәнемчә бик шая, үткен, тоткан җирендә теләсә нәрсәне үзеп ала торган хатын иде. Мине тыңлагач, инҗи мәрҗәннәр белән бизәлгән сосиска кебек бармакларын пумала башына батырып, бик озак уйланып утырганда итте. Кыскасы шартын килештерде, йөренеп алды, ишекне келәгә салды. Сорауы һаман колагымда шыңлап тора. Ирләр белән йоклаганың бармы? Мин берни аңламыйм, ялганларга ярамаганны беләм. Безнең якта аулак өйдә егетләр белән куну гадәте бар. Тирәнгә китеш юк. Көлтәгә куелган башаклар кебек. Тәнне тәнгә сылап, кызышып, шаярышып ятасың да, мингерәгән балыктай турып китәсең. Я берәрсенең әтиянисе килеп, шайканы куып тарата. Шул хакта сөйләп бирдем. Калын пыялалы күзлеген кулына алып, Кәүсәрия Фатиховна кылычтай карашларын миңа текәде. Тәнем аша көчле рентген нурлары узды диярсең. Мине балачакта кем белән әпитешеп йөрүең борчымый? Син кызмы, хатынмы? Йоклау белән йоклауның аермасы бар. Син медик, шуны гына беләсеңдер, шәт. Мин сарык баш, һаман берни аңламыйм. Кыз кеше мин Кәүсәрия апа дим үрсәләнеп, нинди җавап ишетергә теләгәнен белмичә. Шулай булуң начар да, яхшы да дигән нәтиҗә ясый ханым. Алтын тешләрен йылтыратып, яңа сорауны авызыннан төшерә. Фатирлы буласың киләме? Кая миңа ул хакта хыялланырга? Тулай торактан әткәй белән торырдай бүлмә сорап килүем, Кәүсәрия Фатиховна. Күзләрем ат дагасы хәтле алтын алкаларында. Яшьлек инде. Ханымның кулларындагы, колагындагы, муенындагы алтыны тешләренә тимәсәң дә,
әткәй белән икебезгә бер фатирга артыгы белән җитәр иде дигән тиле уй узасыйк фикерле башымнан. Ханымның холкын беләбез, эш нарат арасында адашып кала торганнардан түгел, сүзен маңгайга бәреп әйтер. Бер карт, юк, яңлыш әтәм. Өлкәнрәк яшьтәге дәдәй белән йокларга риза булсаң, язын ояларына очып кайткан карлыгачлар белән бергә менә дигән фатирга кереп утырырсың. Авыллыгым, мыкытлыгым чыкмаган, һәм мин мондый җитди әңгәмәгә әзер түгел идем. Авызымны ачтым да тилебәрән орлык ашаган тинтәк төсле катып калдым. Авызың хөрмәдә булыр. Соңгы җөмләдән зиһенем ачылып яктырып киткәндәй булды. Әһә, апайым шаярта, мине тикшерә, тиле-миле авыл кызында тәҗрибә уздыра. Хөрмә яратмыйм мин, ул авызны бирештерә. Арзанлысы зарплатка сатып алганы гына мәми авызны бирештерә, тешне камаштыра дигән җавап алдым шаяртуыма. Аның җитди сөйләшкәнен, хәлемнең мөшкиллегеннән файдаланып, мине кемгәдер тапшырырга, сатарга җыенганын аңлап, камчы ашарга әзер чыгымчы аттай аякларымны бусагага терәдем. Юк, булмаганны, сез нәрсә сөйлисез? Мин кыз кеше, оят дип мыгырдана, кычкырына, пырдымсызлана башлаган идем. Кәүсәрия Фатыйховна юан пыялалы, әлбәттә инде хакыйкый алтын күчәрле күзлеген борынына элде дә, усал, явыз тәкәббер тавышы белән: "Чыгып кит моннан, дуры, күземә күренәсең булма. Улы башымны мыскыл итеп, мин әле аның белән сөйләшеп торам. Ушыңа кысып ят", диде. Наполеон ишарәсе белән ишеккә күрсәтеп. Җәядән ышкынган агулы уктай атылып чыгып киттем. Урамдагы эскәмиягә ятып, гарык булганчы, күзләремнең карасы кат-кат юылганчы еладым. Көтүче чыбыркысы төсле сирәлеп бүлмәгә киттем. Идәшем әтинең кием салымын, биштәрен, шантасын коридорга ташлап ята. Дөнья бетереп акыра. Азгын кәҗәне суялармыни. "Мажик сасысына түзәрлегем калмады. Чыгып китегез моннан. Хәзер үк главныйга барам. Икегезне дә общагадан кудыртмасам, исемем Филсинә булмасын." Югалып, мискенләнеп кичерәеп калган әткәйне кочаклап, янәдән диңгез суын агыздым да Кәүсәрия Фатыйховнага "Мин риза" дип киреп әйттем. "Бер исерек башка өрәм китәриң, наным. Син медик кеше, үзең шамаларсың, үзем дә өйрәтермен. Сизми дә калыр, фатирлы хатын иргә аптырап тормый безнең заманда. Шәкәргә килгән умарта кортлардай артыңнан улап йөрерләр әле. Кәүсәрия апа әтте диярсең. Минем язмыш абзам безнең больниста, япан хәтле люкста, миниаль мануаль массажлар алып, кыскасы гомерен узайтып, хәл җыеп ята икән. Хан басымын төшерү өчен яшь ханым кирәк икән аңа. Бу хәтлесенә соңрак барып җиттем. Минем тәүге ирем биләгән урыны, дәрәҗәсе, абруе белән мәмләкәтебезнең иң олы кешеләренең берсе булып чыкты. Мөдир апа миңа тулы инструктаж биреп, энә кадарга кертеп җибәрде аның бүлмәсенә. Мин бөтен тәнемне һөҗүмгә, вату, сыту, изүгә әзерләп, кычкыра калсам дип, авызга тыгарга чүпрәкләр алып, өркетелгән булан баласыдай кулакларымны тырпайтып, аяк ишенә басып кына палатага кердем. Гаҗәбе, ул миңа аш бүредәй ташланмады. Бик гади итеп, аталарча хәл-әхвәлемне сорашты, әллә ничаклы мәзәк хәлләр сөйләп ташлады. Мин аңа ияләшә башладым. Якыннан танышып, муен маңгаендагы сырларга, күз төпләрендәге кара уемнарга күнеккәч, ул миңа артык карт күренми башлады. Түгәрәк йөзе, тулы елмаючан иреннәре, арыган акыллы күзләре тулы, олы гәүдәсенә ятышып тора. Кыскасы, кешегә ияләшеп була икән, ихтыяҗ чыкканда. Мине итәгенә утыртып үбүдән артыкка бармады. Кулын алып куйганда да ачуланмады, үпкәләмәде. Больницадан делегация җитәкчесе булып, чит илгә китте. Миңа алтын алка, көмеш балдаклар алып кайтты. Йөзекнең иң күркәме, ханшалар кия торган алтын кашбау кебек ялт-йолт килеп торганы Кәүсәрия Фатыйховнага насыйп булды. Тын алмыйча тыңлап яткан Сакманов көйсезләнеп куйды. "Онытылып киттең, Фәридә. Торак мәсьәләсен хәл иттеме хит?" Кәүсәрия Фатыйховна бабамның бүлмәсенә алып кирип, мин беренче уколны кадаган көнне безне тулай торакта айрым зуррак бүлмәгә күчерделәр. Дөрес, анысы сезнең якын дустыгыз, шымчыгыз Сәлимә апа кырында булып чыкты гөнаһ шомлыгына каршы. Бабаң бүлмәңдә булгаладымы? Диде Сәйид, үзе яшь кеше кебек, бабаң сүзенә көчле мәгънәви басым төшереп.
Ирнең гасабилануына ханымның ияк йоны да селкенмәде. Юк диярлек. Главврач белән обход ясаган булып, кирип чыккан булдылар. Шул визиттан соң серле таяктан суыткыч, япон телевизоры, кием салым шүрлеге төште бүлмәбезгә. Син аңа, бабаңа ничек, кем дип мөрәҗәгать итеп яшәдең? Сәйид күңелендә көнләшүгә якын үҗәт, тырнаклы усал хиснең куйыруын тойды. Күбрәк беләсе килде. Бит, тән төзелеше, тире төсе тарафларыннан Зөлфиясе урыс фильмнарында күрсәтелгән татарларга бөтенләй охшамаган иде. Фәридә исә Кыпчак Болгар хатын-кызларына хас күрекле сыйфатларны үзенә җыеп алган. Бер караганда кушкыл, икенче бакканда өлгергән, юеш, ире карлыгандай шим кара күзләре, салмак борылышлы кашлары, тойгылы иреннәре, гәүдәсе, һәйкәлгә куярлык мәһабәт. Сәйид сокланып карап туя алмый. Күзләре моторлык белән иләсләнгән, илһамланган сайын билгесез көчкә ашуы уяна, сарвы кайный. Билгесез дип, исеме, отчествосы белән мөрәҗәгать иттем дип дәвам итте язмышы, тормышы турындагы хикәяне Фәридә ирнең яралы тәнендә кабынган утлы көнчелек ялкыны дөрләвен сизмичә. Хәер, Сәйид күңелендәге зилзилә, дуфан өермәсе турында тәгаен хәбәрдар булса, шатланыр гына иде. Бәлки булган биткән хәлләрнең кайбер буҗраларын, тыкрыклы борылышларын төшереп тә калдырыр иде сөйлемнән. Үзе юкта бабам дип йөрттем. Әткәмнән берничә яшькә олы булса да, гел тәрбиядә, затлы ризыкны вакытында ашап яшәгәч, шактый яшь күренә иде. Форсаттан файдаланып, сезнең кебек дип өстәмәкче иде дә, шырпысын урынында калдырырга акылы җитте. Әтиең синең белән яшәдеме? Юк, теге мәлгун ир апамны ташлап, балалары беренче хатыны янына кайтып китте. Әтине авылга озатып куйдык. Бу сорауын сүз җөмлә тукымасына күчереп, дөньяга ышырып чыгарырга хакы юклыгын аңлый Сәйид. Һава упкынына төшеп чайкалган самолеттай йөрәгенең бер күтәрелеп, бер түбәнгә тәгәрәп алуы буенча ялгышын сизенде. Тик соң иде инде. Ак мендәреннән өскәрәк күтәрелде, үз тавышын ишетмәде. Ул сиңа укол кадаганда кызганмадымы? Арттырмадымы? Фәридә сорауны аңлады. Ул инде Кәүсәрия Фатиховны кулына килеп кергән тәҗрибәсез, хәйләсез, саф күңелле бер катлы кызчык түгел иде. Көнчелек галәмәте бәйләнү башланды дип уйлап алды ханым. Үзен тыеп кала алган булса, Сакманов ак сакаллы картлар рәтендә йөрисе иде дә, шайтан кыткысына бирелде. Ах, каһәр суккан тиктормас сөяксез телне. Күпме кешенең башына җитте, яшьли гүргә кертте ул. Индәшми, теле кышытса да, сорауны бирми кала торган акыллы дәүләт ирләре була. Читтән күзәтеп торучылар берни аңламый, акыл шәрифләре дә шамалы кебек, ә үзен һаман үстерәләр, күтәрәләр. Иң хәйләкәр хатыннар эшендә алар табышмак. Сәйидҗанның эшендәгесе тышында. Ханымга аның сөйләгәннәренә битарафлык саклый алмавы, кызулыгы, дуамал тәвәккәллеге шак кына араларын шәлпәрәмә китермәде. Якынлык хисе саклап тота белсәң генә дәвамлы була. Озакка җитә диләр шул. Вакланып, төпченүен яратмаса да, Фәридә чын-чынлап терелә килгән иргә үпкәләмәде. Киресенчә, күңелендә аңа карата җылы мөнәсәбәтнең уяна килүен тойды. Сәйид шын иргә охшаган. Ә аларның күп түгеллеге шәфкать туташына мәгълүм. Шуңа күрә күңеленнән рәнҗесә дә, эштән бүселгән канәгатьсезлеген тышка чыгармады, сиздермәде. Аралары тирәнгә китеп, кое бурасын игәнче, ашыклык кертү, кемнең кем икәнен тәгаенләү хәерлерәктер. Әүвәл шактый интекте, тирләде, пеште, мине дә бимазалады. Аннан соң хөкүмәт мунчасын алып барды. Голливуд журналларын күрсәтте, соңгы мода буенча киндерергә тырышты. Саран һәм куркак кеше түгел иде. Мин аңа барыбер рәхмәтле. Көндәшенең кемлеген шамаласа да, биткән баш биткән инде дип ашыклауны кирәк тапты. Ни өчен иде? Тукай абыйыбыз әйтмешли, жасадын туфрак алды. Кстати, әтием дә фани дөньяны ташлап китте инде. Мутыйгуллинаның 2 бүлмәле фатиры барын белсә дә, башын юләргә салып сорап куйды. Синең тору һаман шул тулай торактамы? Мин сезгә, Сәйид Яруллович, терелә башлауга әйткән идем инде. Квартирам бик яхшы. Ачуланма инде, минем зиһен нирәк. Үзең генә яшисеңме? Энем миндә тора.
Фатирны алу җиңел генә булмады дип өстәп куюны кирәк тапты ханым. Алтын көмешкә, чүпрәк шапракка алдап төп байлыгын алганнан соң, бабай койрыкны сыртка салу ягын карагандыр әле. Хатын-кыз төп мәсьәләләрен дотаво хәл итеп куярга тиеш шул дип нәтиҗә ясады игелек сәрвәре, үз тәҗрибәсе буенча белә иде. Бабаң шомартырга тырышып карадымы? Диде беренче сүзгә бу юлы да кахкахәле төртмә төшереп. Соңрак үзенең дә 45-не ваклаганы, чәчләренең бәс манчылганлыгы исенә төште. Алдында олы көзгө тормаганда Ират үзен гел яшь саный. Янәсе аны гына вакыт алмый, ул гына саклана. Илгә яңартып кору дигән зәхмәт килгәч, аның әмрен үтәми башладылар. Бабам да артык кабаланмый. Минем бала табар вакытым җитте. Ул бу вариантка ничегрәк карады. Аңа үстерәсе түгел. Кешенең бу дөньяда бер көнлек кунак кына икәнен шамалы иде. Теләсәң тап, мин разый диде. Мин фатир ягын кайырдым. Кырсагымны күтәреп, эшеңә киләм, ярдәмчеләреңә әйтәм, хатыныңа җитүе дә бар дигәч, шакырган җиренә бармый башлагач, ул мине яратты. Үзе генә белгән төймәләргә басты. Мин арыдым, диде Сәйитҗан иркәләнеп. Вакыйганың үзе катнашачак өлеше аны бик кызыксындырмый иде шикелле. Фәридә кыйссасын дәвам иттерде, аның кемгәдер серен шишәсе, күңел сандыкларын бушатасы килүе табигый иде. Газиз башын шүт кенә зинданга илтеп тыкмаган абзый дөреслекне белергә тиеш. Үзем дә баланы табып, үстерү фикерендә төпләнеп җиткән идем. Фамилиясын куярга курыкса да, исемен аталыкка алырга рөхсәт бирде. Нигә үстермәскә? Торыр урыным бар. Ни өчен ташладың? Балам гарип булып туды. Аның уң аягының бармаклары сул ботының шәлтеренә береккән иде. Бер үзең таптыңмы өеңдә? Юк. Кәүсәрия Фатиховна ярдәм итте. Мин зәгыйф баладан котылуны мәгъкүл күрдем. Хәзер дә дөрес эшләдем дип уйлыйм. Гарип баланы гомере буенча интектергәнче, бабаң, Кәүсәрия апаң белделәрме? Кәүсәрия Фатиховнага балам үлде, авылга алып кайтып күмдем дидем. Баланың атасына дөресен әйттем. Ул ничек бәяләде җинаятыңны? Кешенең гомере ялгышлар һәм аларны төзәтүләр шылбырыннан тора. Юкка хафаланма. 4 аяклы ат табына дип тынычландыру ягын карады. Аңа яшь бала кирәкме иде? Фәридә башыннан узганнарны кабат кичереп хисләнде, янган күмер кисәгедәй күзләреннән әрнүле, тозлы яшь бәреп чыкты. Урыныннан торып, читкәрәк китеп, кул яулыгы белән үтә күренмәле тамчыларны җыеп алды. Сәйит хатынның ымсындыргыч чакыруын ак халатын төртеп торган артына, биек үкчәле туфли белән аеруча төс күренгән аякларына, йомры иң башларына сөеп караудан үзен тыя алмады. Калтыранып алган туры аркасы, кечкенә, үтә күренмәле колаклары, бөдрәләткән куе кара чәчләре якын вә газиз иде аңа бу мизгелдә. Утыр әле Фәридә яныма. Ханым буйсынды. Сәйитнең караваты янына килеп чүгәләде. Ир аның җилкәсеннән алып, дымлы күзеннән үпте. Иреннәренә телен тидерде. Тузлы кайын суыдай тоелды аңа Фәридәнең күз яше. Сәйит әрсезләнеп, хатынны үзенә тартты. Җирән сакчыга кулын силтәде. Чыгып тор, яисә бурыл. Үбешүне җитди гамәлгә санамаган яугир урыныннан кузгалмады. Тораташ булып катып тора бирде. Эшендә ничә баллы дулкын кытырганын үзе генә белә иде. Кичерешләрен тышка чыгармаска тырышса да, ул да ана тапкан кеше иде. Зәңгәрсу күзләренә боз менде, яңаклары бүртенеп чыкты. Иреннәре кыска бер мизгелгә генә кушылып алса да, Сәйитнең сәламәтләнә барган йөрәге хуҗасының ниятен хуплап, шитлегенә бәреп чыгардай булып шашынып, дагалы ат тавышлары чыгарып типте. Дөньялар түгәрәкләнеп китте. Күктә йылдызлар кабынды. Ханымның зиһене чуалып алса да, җаваплылык, курку, оялу хисе җиңде. Авыруны көчле куллары белән үзеннән айырып алды. Ишек төбендәге киң җилкәле, айрылы, авыр иякле әдәмгә үзләре генә аңлаган ым какты. Мутыйгуллина башлаган дастанның дәвамын бәян итүне кирәк тапты. Бала белән шулай килеп чыгып, сезнең Гали җәнәп минем шәхес белән кызыксына башлагач, бабамны катыштырырга мәҗбүр булдым. Төрмәгә башымны тыгып куярга бик тырыштыгыз. Барып чыкмады. Нәтиҗәдә икебез дә нәрсәдер югалттык. Мин РКБдан китәргә мәҗбүр булдым. Хәзерге больницага күчтем. Үземне зәрлекләгән, пышмакка китереп кыскан, җәза бирү турында хыялый шашынып йөргән әдәмгә тап булдым. Аны аякка бастырам. Ничек килеп эләктем мин бирегә? Егетләрең алып килде. Кичке сәгать 7ләр иде.
Баш врач кабул итмәскә маташты, үзәккә озатырга тырышты. Бер сакчың наган күрсәтте. Менә бу җирән сакчының хуҗасы Вахапов абый бик күп яшел акчалар төртте. Ә син мине таныдыңмы? Юк. Сез иң тәҗрибәле сестра хирург дип миңа операциядә катнашырга куштылар. Танымадым. Кагазларын тутырганда исең фамилияң буенча кем икәнеңне белдем. Сине онытып буламы? Бавырда, бөердә утырдың. Ә хәзер йөрәктә калдың. Ул Сәйитне дәвалауга алынуга бәйле шактый буыннарны төшереп калдырды. Һәммә нәрсәне акчага гына күчереп булмый шул. Әле табигать кануннары бар. Балалар врачы, йөзеп йөри торган күзле, итләш борынлы баш табиб кем авыруны үзенә ала дип сорагач, шәфкать туташларының берсе дә сикереп тормады. Бу шаклы яра җәрәхәт белән аның исән-имин калуына берәү дә чын-чынлап ышанмады. Көчең, вакытың гына сөткә китүе ихтимал. Сакта торачак бандитлары рәхмәт әйтәсе урынга җәһәннәмгә олактырырга озак сорап тормаслар. Йөзләрендә иманның мунчасы бергесе яфрагы хәтле кичтеки генә кисәге дә калмаган. Күзләрендә пукрау бузы. Терилсә, үзе мәрхәмәтен, шәфкатен күрсәтә белерме? Бер язучының герое әйтмешли, едва ли. Фәридә бүгенгедәй хәтерли, Сакмановны операция өстәленнән алып чыгып, караватка салдылар. Күзләре эчкә баткан, иреннәре кара, гәүдәсе оппак шүпрәктә, кан тибеше шак-шак кына сизелә. Күңелендә ике мин тартыша. Үч алу һәм кызгану. Бәлки теге вакытта кыланганнары, кирзе итеге астына салып җир суалшанын топтагандай изәргә, юкка чыгарырга тырышканы өчен бер укол кадарга да вәссәлам, мулла кушкан исеме Сәйит иде дияргә генә булгандыр. Шунда Фәридәнең йөзенә татар карчыкларының баш яулыгы кебек оппак төсле оят менде. Ярым үле кеше белән үчләшү нинди әхлак тәртәсенә, әдәп бизмәненә сыяр икән? Син аны әүвәл терелт, аякка бастыр. Шуннан аңа мөнәсәбәтеңне, ахыр дәгъваңны белдер. Шәфкать туташу вазифаларың үтәлгән булыр. Намусың чистарыр. Үлгән балаң намына терелт син аны, диде эчке бер көч. Күңеленең түрендә, җанының иң серле кыйтгасында үзгә хистә яши иде. Бала үлеменә бәйле вакыйгалар куерып киткәч, Сәйит аңардан сораулар алган, кәгазьләр тутырган, шаһид шымчылар эзләгән, прокурор бүлмәсендә этләшкән арада аңа участок милиционеры ошап куйган иде. Дошманыңа да бәя биреп була. Ул да кайсы сыйфаты беләндер күңелдә калырга мөмкин ишәле. Фәридә бу хакта үзенә танырга базмаса да, шынында аны Сакмановның караваты янына нөктәле үпкәсеннән битәр кабына ачыла алмый калган яшерен ярату хисе утыртып куйды. Ул Сәйитне аякка бастырырга дигән карарын күңеленә ныклап беркетте. Җиң сызганып, эшкә кереште. Шунда бер кыенлыгы да килеп чыкты. Хастахана хирургы Фәләх Сабиров Фәридәне күптәннән кымсыз күзләре белән капшап озатып йөри иде. Җае чыкканда култыклап ала, бармак очларыннан җинси нурлар җибәрә, кайнар учларын аркасында онытып калдырырга ярата. Ямсыз дип булмый үзен. Улы гәүдәле, киң күкрәкле, яше 35ләр тирәсендә булыр. Алга чыгып торган күкерт төсле күзләрендә һәр вакыт теләк иңгере. Иреләнеп алырга ярата, җиһанында аңардан зур һәм кирәкле кишер яфрагы юк диярсең. Гәүдәсе, көчле куллары ханымга ошаса да, үзен артык тәкәббер тотуы, борнын шиеп йөрү гайрәтен шигерә. Һәр яктан килгән кешеләр сирәк була дип, инде байтактан ират белән йокламаган Фәридә Фәләх Сабировның бәйләнүләренә риза булыр дәрәҗәгә җиткән иде. Аның улпат адымнарын ишетүгә ират кулын сагынган күкрәгенең иңрәп, ыңгырашып куюын тоя, бар ихтиярын, әхләген җиксә дә, шыдамының шаһрин кайышы кебек кими, эри баруы, табигаты белән көрәшкә кеше җитмәвен, көннәрнең берендә Фәләх аны кулына алып караватка салса, карышырлык тәкате калмасын сизеп яши. Хастаханәгә шул үләтне китереп ташламасалар, якын арада кисеп ямаучы табиб Сабир Фәридә куенында иң рәхәт, иң ләззәтле көннәрен кичерер иде. Сакмановка берничә көн соңрак аткан булсалар әлбәттә. Ханымның аңа нисбәтән йомшаруын, назлау иркәләүләрен кабул итеп, елмаеп исәнләшүен яхшыга юрап, 7нче күк томанында йөзгән хирург хастаханәгә каты авыру килеп керүне яхшыга юрады. Бик тырышып ярдәм итте үзәктән чакырылган профессорга. Каты җәрәхәт белән мафия башлыгын салдылар. Берничә көн биредә кунарга туры киләчәк. Югалтмагыз дип шалтыратып, хатынын да кисәтеп куйды.
Көне буена рухланып, ушын-ушка ашкып йөрде. Күрше бүлмәне бушатты. Коньяк, затлы конфет-шоколадлар алып кайтып куйды. Кич тә җитте. Сәйит янында утырган Фәридә кырына керде. Хәлләр ничек? Начар. Пульсы көчкә-көчкә сизелә. Тагын бер операция ясарга туры килмәгәй, диде Фәридәнең кулын алып. Хатынның күзләрендә курку, өркү галәмәте күренде. Сезнең танышыгызмы әллә? Ни өчен хәзер шулай җавап биргәнен кешегә түгел, үзенә дә әйтә, аңлата алмас иде ханым. Минем бик якын кешем ул Фәләх Сабирович. Кем инде? Неважно. Мин күршедә бүлмә әзерләдем. Шәйе дә, мәйе дә бар. Бергә кунарбыз. Фәридә аның күкерт күзләрендә тупас теләк элпәсеннән башка нәрсә күрмәде. Аналык имезлегенең катуын тойды. Шул мәлдә авыр итеп ыңгырашып, сыктанып куйган Сәйит коткарды аны. Юк, ул бер каяда кирми. Үлем түшәгендә яткан ширлене ташлап китәргә аның хакы юк. Сөрмә күзгә нәрсә кирәген ул яхшы белә. Фәридә аны кеше, шәхес буларак кызыксындырмый. Рәхмәт, Фәләх Сабирович. Мин ирем яныннан бер каяда китә алмыйм. Аның янында утырачакмын. Ирең? Син бит кияүдә түгел. Ярәшкән, вәгъдәләшкән кешем. Без бер айдан язылышырга тиеш идек. Так что Өметеңне өз, нәфесеңне бастыр диюе иде ханымның. Әле шуннан соң да Фәләх шактый бәйләнеп йөрде. Хыялы тормышка ашмагач, ул да гадәти адәм баласы булып калды. Фәридәгә һәм аның карый торган кешесенә суынды. Суынуы бозга әйләнгәч, аяк шала башлады. Шактый мәшәкать, бәлә, артык сүз тудырды. Кайсы вакыт хатын кызга ират белән бер йоклап алуы арзанракка төшә диләр. Фәридә бу юлны сайлый алмады. Дарулар, дәвалау бирдертми, система куйдыртмый башлаган иде дә, барып чыкмады. Фәридә бу хакта Сакмановның ярдәмчесе Гришага Григорий Степановичка сиздерде. Хирургны өенә озата бардылар. Тынычланды. Ярдәмгә ашкынып тормаса да, аяк шалудан туктады. Шәфкать туташының җылы кулын күкрәгенә алып яткан Сәйит бу хәлләрнең берсеннән дә хәбәрдар түгел. Карлыган күзле фәрештәнең үзенә җир йөзендәге иң зур үлчәүдә күтәрә алмаслык фидакарлык эшләгәнен, шынында шул бизмәнгә киләчәген салганын белми иде. Сакманов тормыш баскычларын барлап ята. Тилереп, хакыйкать эзләп алданган, дөресе яшь хатынны батырырга йөреп, җитәкчелек белән эләгешкән, күпер башында тәкә сүзештиреп йөргән елларын кызгана. Берәүгә дә хаҗаты булмаган ялган дөреслек эзләп, Фәридә кебек асыл затны зинданга тыгып куярга ирешсә, ул ни нәрсә атар иде? Милициядән халык хуҗалыгына озатмаслар, бәлки хәзер майор дәрәҗәсенә ирешеп, кителенең сәдәфләре өзелеп төшәрлек итеп күкрәк киереп, борын чиереп йөрер идеме? Турып тор, аның холкы белән капитаннан уздырмаслар иде барыбер. Фәридә төрмәдән рухи имгәнеп чыгар иде. Хәзер аны гарип гырабаны армый талмый, җирәнми, үзен кызганмый карый алырлык кеше дә булмас иде. Күптәннән инде товарищ генерал гөнаһлы тәнеңне сары балчык үзенә кабул иткән булыр иде, бисмилласын әйтеп. Шыр тиле булгансың. Советский политработник, агачтан ясалган флик. Безнең илдә адәм баласы шундый хәлгә куелган. Шәхес иреге, демократия дибез, шуртым. Шулай ук үзенә генә мәгълүм истәлек хатирә болытлары арасында йөзгән ханымның нурланып киткән битенә сөеп карап, Фәридә, син кемгә охшаган дип сорап куйды. Нәрсә дисез? Яңгыр тамчылары кибеп өлгергән кара күзләр Сәйиткә текәлде. Әтиеңәме, әниеңәме охшагансың дип сорамакчы идем. Ширләшкәнең шул хакта белешергә хукукы булса. Сәйитнең сүзләрен аңлаудан бигрәк эчке сизмләү белән бәяләде ханым. Мөгаен әнкәйгәдер. Нигә сорыйсыз? Барыбер түгелме ни? Кайсысы шундый җиңел холыклы булган икән дип ачыкларга телисезме? Кемнәргә охшап шундый латиф, улы җанлы, кешелекле булганыңны беләсем килгән иде. Дәүләт сире булмаса. Шуннан да Фәридә табигать мөгъҗизаларының күп мөмкинлекләрен үзенә җыеп алган иде. Бирмеш түгәрәк ияген җәя кебек бөгелеп, күтәрелеп торган өске ирене бизи. Аскы ирене астында сул пычмакта күптәннән төзелгән яра эземе, шуан зәхмәте калдыгымы сизелеп тора. Анысы да килешле. Сәйитнең әлеге җигә игътибар иткәне юк иде. Бу нәрсә Фәридәкәй? Ниндидер сүз таба алмыйча торды. Ямау күрәм иренеңнең кырында. Нәрсә ул? Кечтеки калкулыкны ханым бармагы белән сыйпап алды. Моны әйтәсезме? Пычак эзе. Пычак эзе?
Сезгә генә яралы йөрергә димәгән. Безнең дә акылга утырганчы мафия шаклар бар иде. Ак дымлы тигез тешләрен күрсәтеп көлемсерәп алды. Бер сөйләрмен әле. Артык кызык история түгел. Сәйиткә бу вакыйга турында бер кайчанда сөйләмәячәген Фәридә тәгаен белә. Аз сөйләмәк, акыллылык, күп сөйләмәк, наданлык галәмәте икәнне шамалы иде ул. Әле дә ошы күренеп торган бу тәварих Фәридәнең күз алдыннан китми. Шаһиты ишек төбендә генә. Бабасының машина йөртүчесе Айдарның үзен күзе белән ашап йөрүен сиземли иде Фәридә. Яшь, таза егет. Хуҗалардан артканы, тамганы һич югында сөяге шоферларга кала. Җәйге матур көннәрнең берсендә эңгер алынып яткан вакытларда Мутыйгуллинның фатир ишегенә шакый егет. Фәридәнең яңа йортка күчеп йөргән сөенечле көннәре. Айдарның күзләренә кызыллык ингән, әйбәт кенә салганлыгы күренеп тора. Сине срочно алып килергә куштылар, киттек. Фәридә ни әйтергә дә белми. Алдан сөйләшми, килешми, бухты-барахты кылана торган гадәте юк иде хуҗасының. Шоферын җибәргәч, кирәктер инде, тиз генә киенде дә машинаның арткы утыргычына кереп утырды. Айдар музыка куя, ялт-йолт карана, бер дә юктан көлеп җибәрә. Бөтенләй икенче таныш булмаган якка баруларын сизенгән Фәридә, курыкмаса да, шикләнеп сорап куя. Айдар, кая юл тотабыз? Фәридәкәй, бер дә борчылма, мин сине пикникка алып барам. Андагы күңеллелекне күрсәң. Бер урман аланлыгына килеп туктадылар. Куе яшеллек, кояш кыздыра. Мөһерле сәрвәрләрне йөртүче 5-6 Волга тора. Ышыкта киң яшел брезент өстендә ашамлыклар, ишемлекләр. Һәр шофер үзенең ахирәтен алып килгән. Кайсыныңдыр туган көнен билгеләргә җыенганнар икән. Айдар ишекне ачты, Фәридәгә кулын бирде һәм кызның бармакларын ушыннан җибәрмичә мәҗлестәшләре янына алып килде. Таныш булыгыз, минем кызым Фәридә булыр. Кунак ханым эндәшмәскә, баш күтәрмәскә булды. Кызы тек кызы. Өстәлләр әгладан нигә кемнәрнеңдер исәбенә сыйланып алмаска. Ашадылар, эчтеләр, тостлар әйттеләр һәм һәр кайсы үзенең парын алып, төрле якка таралыша башладылар. Фәридә бабасының килмәсен, үзенең капкынга эләккәнен, һич югында дуслары каршында Айдарның абруен күтәрергә тиеш икәнен аңлады. Ул чаклысына да каршы булмады. Тик егетнең хыяллары зурдан, Бонапартча булып чыкты. Әйдә, без дә әйләнеп килик дип шактый тупас кына терсәгеннән алып, шакырулы кунагын аягына бастырды. Көчле кулларын иң баш аша төшереп, нечкә биленә батырды. Иреннәрен эзли башлады. Әрсез тинтәкнең ниятен шамалаган Фәридә шүгәләп Айдарның кочагыннан тук балык төсле шуып чыга да, авырулар күтәреп, уколлар кадап ныгыган кулы белән йөртүченең яңагына сылый. Шапылдау тавышының кайтавазы кайын, нарат, артыш, шомырт, гөл-җимеш агачларын урап кайтып җиткәч кенә дәгъвачы аңына килә. Җирсенгән карасу күзләрен як-якка йөгертеп ала. Аның өчен иң аянышы ошбу мәсхәрәне берәрсенең күреп калуы. Мондый хурлыкның шаһиты булса, иртәгә үк башка җирдән эш эзлә, яисә муйныңны элмәккә тык. Фәридә дә кызып җиткән иде. Аны теләсә кем белән йоклап йөрүче кәнтәйләр рәтендә алып килгән бирегә. Шампан шәрабы белән тулы стаканны кызыгырлык җитезлек белән югалып калган иренең битенә сипте. Гәрләнүе соң чиккәчә куйырган Айдар кулына ике ягыда үткен пычак алып Фәридәнең өстенә китте. Син нәрсә хайван шулай кыланасың? Үзеңнән фәрештә ясыйсың. 60 яшьлек карт белән йоклап йөрүче сирәлчек. Хәзер изге булып кыланган буласың. Күргән без синең ише шлюхларны. Барыгыз да минем кулаша үтәсез иртәме соңмы? Хатынны куркып качар, урманда барыбер куып тотармын дип уйлагандыр, бәлки, таза шибәр әзмәвер. Фәридә дошман амбразурасын күкрәге белән япкан батыр сугышчы кебек пычак өстенә китә. Нәрсә әйттең, яле кабатла хәзер үк? Айдар салкын коралын читкә алып өлгермәдеме, әллә шуннан да киенешеннән шашынып, ярсып, үзен онытырлык дәрәҗәгә җиткән идеме? Әмма ике арадагы низахны хәл итүгә салкын коралның өлеше керде. Хатынның ирене астыннан шарлап кан китте. Шул мизгелдә тамаша барышында каралмаган гаҗәеп хәл булды. Күктән төшкән көчле йодрык әрсезнең иягенә килеп сыланды. Батыр пычагын ие белән 2-3 аршын читкә куаклар арасына барып төште. Коткаручы төсле кул яулыгына аракы салып, бер кулы белән Фәридәне кышып, икенчесе белән канны сөртә башлый.
Иң гаҗәбе шунда иде. Ыржыктай таза Айдар үзен пәрәвезгә уралган шибендәй тыныч тота. Шыпырт кына арабасына кереп утыра. Җиңүче кеше ханымны шул ук машинаның арткы кәнәфиенә утырта, үзе дә янәшә кереп уялый. Киттек, тиз бул дип әмер төшерә дә, юл буенча канны туктаткан битендәге, муйнындагы топларны сөрткән булып, Фәридәне тынычландырып, иркәләп кайта. Куркудан агарынып, тәмам сөмсере куелып югалып калган, мыегы чыланып та авызына бал эләкмәгән Айдар, тукмаучысы күрмәгән арада гына көзгедән арткы рәтне күзәтеп барса да, ләм-мим сүз катмый. Мотыйгуллинаның өенә кайтып җиткәч, урман джентльмены кисәтеп үк куя. Ханым теләсә, гариза язса, сиңа 3 ел химия обеспечен. Шүлләвез соң чиккә җиткән ирне инде кайтып төшкән риясыз Фәридә тынычландырырга ашыга. Эшне судка җибәрмәбез. Айдар ни әйтсәң дә үз кеше. Яра төзәлер. Изе яшьлек истәлеге булып калыр. Коткаручы ханымны фатирына озата менә. Яралы кешенең бер үзен ташлап калдырырга базмыйча, кунарга ук кала. Урман аланында ничек килеп чыккан булса, шулай ук юкка да чыга. Сакманов палатасының ишек катында торучы Ваһаповның яһүдеме нимесеме дип йөргән телсез җирән яугире Фәридәнең коткаручысы була. Шул чорда аның бабайның яшертен сакчысы булып хезмәт иткәнен сирәк кеше белә. Сакмановны күтәрешеп алып кереп, иске танышы Фәридәне ак халаттан күргәч, яшел күзләрен шакма ташыдай уйнатып ала да, гел күрешеп торган кешеләр кебек, ханымны читкә алып китеп, колагына саф татарча пышылдый. Фәридәкәй, без аны исән калдырыйк. Кирәк булыр әле ул. Шын-шынлап гашыйк була күрмә бу байбәтчәгә. Яшь ханымнарны илләм ярата. Яраттыра да белә. Сак бул. Сөаленә җавап ала алмаган Сәйид Фәридәне янына утыртты. Кулларын ушына алды. Тулы кояшта кызынгандай матур, шома беләкләрендә, бармакларында көч сизелеп тора. Яклаучысыз, көчсез, Ғәҗиз Сакмановны ничә тапкыр күтәргәнен, астын алыштырганын куллар үзләре генә белә. Алар акыл, зиһен вә хис куллары. Фәридәкәй, мең рәхмәтләр инде сиңа. Кулын тыгыз сыгылмалы, калтыранып торган билгә төшерде. Ошыйсың син миңа, кызый. Бик хәйләкәр дә, мәкерле дә кеше икәнсез, Сәйид агай. 11-нче бүлек. Нонсын аилә судагы балыктай гаип булып, эзләү тикшерүләр, табигый ки, бернинди нәтиҗә бирмәгәч, игелеккә яңа баш хисапчы эзли башладылар. Сакманов ират кавымыннан баш тартты. Тоташ утырып эшли торган шөгыль бу нәселгә батмый. Аларның бер ишесе чүлмәкнең каймагы тышына чыкканчы урлый, я борыны шөгендер төсенә кергәнче эчә торган булып чыга. Ә инде иң әшәкесе карыша, үз фикерле булып кыйлана тырыша. Иң яманы кул астында эшләүче шибәркәйгә тәкъдим кертә. Бу хәл шунда ук аның хәләл җифетенә мәгълүм була. Тавыш, гауга чыга, тәмсез сүзләр китә. Һәр очракта да нәтиҗә бер үк. Ширкәтнең абруена күләгә төшә. Хатын кыз кулайрак. Дөрес, аларның да бармагы ирләрнекедәй үз ягына бөгелә анысы. Шулай да аларның күбесе шама хисен югалтмый, тәртәгә типми. Артыгын алмый, жылы бүлмәнең вакытында уртланган хезмәт хакының кадерен белә. Рәхмәтле. Үз фикерен хуҗасына тагарга тырышмый. Булачак ярдәмчесенең рәсми рәвештә ир хатыны, кеше баласының кимендә үз аягы белән бәдрәфкә йөрерлек яшьтә булуын шарт итеп куйды Сәйид. Күргәч, кысасына китерлек ямсыз да, азгын ирләр кигәүннәр кебек артыннан ияреп йөрерлек шибәр дә булмасын. Табак битне бәрәңге борын бизәп, берсе икенчесе өстенә атланган теш авызын тулы итеп ашырга ирек бирмәсә дә зарар юк. Төп вазифасы белән шөгыльләнергә вакыт күбрәк калыр. Фирая Симатованы аңа дәүләт оешмасыннан тәкъдим иттеләр. Булачак финанс министры кураш гәүдәле, биленең бөгелеп сыгылып, уйымланып, эшкә кирип торасы, ирләр кулы ятасы урынына кар салынып, аяклары бәдәненә караганда кыскарак булса да, Фирая ашык, мөлаем, зыялы, әмма куркытылган күзле ханым иде. Кабарынкы яңаклары елмайып тора, җыерчыклары тирәнгә китмәгән. Яшьлек ямен еллар ашаса да, акыл шәрифләре сакланган. Кешенең язмышында кискен кишәнеш, шартлау, авыр югалту булмаса, гакылы озакка җитә икән. Симатованы Сәйид ошатты.
Аның акчаларын, табыш югалтуларын нәкъ менә ул санап утырырга тиеш дигән карарга килде. Худайга шөкер, шибәркәйләр бәйгесендә катнашасы юк. Минем башкисәрләрдән өлкән, алар кармагына эләкмәс. Ире бар, баласы 2нче класста укый дип уйлап алды. Ханымның симерүгә бирешә торган гәүдәсен, ясалма чәчен хуплап. 3 сәгатьләп аның белән утырды. Эш рәтенә кертте, үзенең таләпләрен катгый итеп куйды. Игелектә хезмәт хакы алган дәврдә сезнең хуҗагыз берәү генә. Ул Сакманов булыр. Аның сүзе бәхәссез үтәлергә тиешле. Рәсми кәгазьгә 2 тапкыр кул кую, карышу безнең оешмада кабул ителмәгән. Шул ук вакытта робот та кирәк түгел миңа. Вакытында киңәш бирү, эшне яхшырту буенча тәкъдимнәр кирәкле шәйдер. Һәм соңгысы, хуҗага турлыклы булу, күргән белгәннәрне, шатаклыкларны вакытында аның колагына җиткерү бирелгәнлек билгесе саналыр. Алынашак премиягә тәэсир итәр дип, Сәйид алып сатарларга хас булганча бик озаклап вәгазь укыды. Картаям, озын-озак сөйли башладым дип, үзен битәрләп алырга да онытмады. 3нче заттан аңлашу аңа ошап китте. Борчакны сипте генә. Кеше исеменнән сөйләү җиңелрәк икән. Яшьли юанайган хатын-кыз гадәттә олы сәясәт белән кызыксынмый. Аларның рухына ашау-эчү, базар бәяләре, көн итеш, гаилә мәсьәләләре якынрак, кагыйдәдән чыгарма. Ак карга булмаса да Фирая акыллы, зирәк вә сизгер ханым булып чыкты. Тормыш ләмкәсен үзе тартып барырга өйрәнгәнлеге күренеп тора. Күрәсең, ире аңа салынган. Кыскасы, үзеннән ни нәрсә таләп ителгәнне тәгаенләрлек, мәвзухлы хисапчы эләкте игелек ширкәтенә. Берничә ай эчендә Симатова үз хезмәтенең бөтен нечкәлекләренә киреп җитте. Эшнең җаен алып, көндәлек мәшәкатьләре үз агымына төшеп ятканда, бер читрекле мәсьәлә кабыргасы белән килеп басмасынмы? Бер караганда гадәти хәл. 2 кыз атасы Хәлил Газиз улы баш хисапчыга кармак сала башлый. Бу хакта рәсми кәгазьләргә имза салдырганнан соң, гадәти генә әйтеп, Симатова үзе әйтеп салды. Сәйид Яруллович, эшкә карамаган бер нәрсә бар иде. Мөмкинме? Яле, нәрсә борчый үзеңне диде Сәйид кулларындагы канны бер-берсенә ышкып уятты. Кәефе яхшы, ул хәзер теләсә нинди табышмакны диңгез төенен шишәргә әзер. Мәсьәлә дип инде, сездән бер нәрсәне дә яшермәскә куштыгыз иш. Игелек хуҗасы бөтен шартын китереп кычкырып көлеп җибәрде. Хатын-кыз соңгы сирен ачса, ширләп ястыкка авар диләр түгелме? Барыбер иң тирән эш сиреңне әйтмәячәксең. Башымны бүкәнгә куям. Баш хисапчы хуҗасының тел шомартуына мөкиббән китмичә йомышын ярып салды. Ярдәмчегез Хәлил Газизович минем белән үзен ничектер сәер тота. Сәйид вакыйга хәлләрне бик тиз күз алдына китерде. Үгезне җиргә егарлык ихтияр көче белән генә тигез тешләрен йылтыратып көлүен дәвам итүдән тыелып калды. Башын жүләргә салырга булды. Аңышмадым. Урлашу, хәрәмләү, керемне кысып калу юлына тәрәме? Карагызаны, тотсам икегезне дә Гаяз Исхакый утырган чистай зинданында черетәм. Шәй дә бирдертмим. Исемем Сәйид хан булмасын. Юкла, Сәйид Яруллович, сүз бөтенләй башка нәрсә турында бара, диде Фирая, үзен ялгыш аңлаулары өчен үрсәләнеп, гасабиланып. Ничек инде аның турында шулай әшәке уйларга мөмкин? Маңгайына тир типте. Күрешкәндә кулны җибәрмичә озак итеп тота. Кигән киемемне, үземне, гадәти ручкамны мактый. Ул гына да түгел. Каядыр чыгып кирергә, ресторанда утырып алырга чакыра. Тәртәнең кайсы тарафларга борыласын күптән сизенгән Сәйид җитди кыяфәт белән сорашкан булды. Хош, синең фикерең ничегрәк инде? Хатын-кыз игътибар ярата. Бәйләнүләре күңелеңә сары май булып яткандыр әле, дип шаяртуын дәвам итте хуҗа. Кем түли, көйне шул сайлый. Ошамый миңа ул абзый. Таза, пеләш, хатын-кыз кебек кыланчык ирләрне җенем сөйми. Ул үзе турында башкарак фикердә. Керпедә үз баласын йомшагым дип иркәли. Сезнең бик якын, ышанычлы җан дустыгыз диләр аны. Әйтегез, ничек тотыйм үземне аның белән? Кулына сугыйммы, тәкъдимен кабул итимме? Сәйиднең көлү бизләре басылды. Җитди сорау калкытты ханым. Симатованың эш серләре белән уртаклашуы, тугрылык, бирелгәнлек, ихласлык билгесе. Шулай булырга тиеш. Беренче очрашуда ук үзем шундый нәзер установка биргән идем дип, эшеннән хуплап, шынында кәмит табып, авызын йырып елмаеп көлеп утырса да, әңгәмә барышында ул исәп-хисап буенча ярдәмчесенең җаваплылыкны
үз өстеннән төшерүен, ул бу була калса гөнаһын урталай бүлешергә шамалавын аңлады. Җитди бәйгедә йомшак дошманнар катнашмый ди торган иде Симферополь училищесында самбо буенча тренеры. Бу фикернең хаклыгына ничәмә катлар инанды инде гомер агышында. Аңа әйтмичә, мәчеләр кебек буран чыккач, караңгы төшкәч шыпырт кына йоклап йөрсәләр ни булган? Хәлилнең эше беренче борылышта ук барып чыкса, кыймак майсыз табада янмыйча пешсә, Сәйит белми дә калыр иде. Хәзер хисапчының ирләр белән кайчан һәм ничек җәелеп ятуы өчен дә җаваплылыкны йолдызсыз җилкәңә алырга тиеш буласыңмы? Ханым сыргылт күзләрен җемелдәтеп тик тора җавап көтеп. Нинди киңәш бирергә соң аңа? Үзең шундый юнәлеш биргәч, түз абзыкай, колагына җылы токмашы булса да элеп куй. Фирая Вагизовна, бу мәсьәлә четерекле инде. Һәркем аны үзенчә хәл итә. Нинди киңәш бирергә дә белмим. Мин сезнең урында булсам, Аллам сакласын. Кулына да сукмас. Тезне шугарга да ашыкмас идем. Ярый, шулай кыландырырга тырышырмын барып чыкса. Рәхмәт. Бухгалтер бүлмәне бушатуга бусагада Хәлилнең яртысыз чәчсез башы, тулы гәүдәсе һәм башы очлы чим кара туфлиләре пәйда булды. Симатовның чыгып китүен күреп калган я көтеп торган булса кирәк. Сүз ялгавышы итеп аны алды. Кадрларны сайлый беләсең, молодец. Ресторан ишеген саклаганда үзең өйрәттең шын алкашны гади исеректән аерырга. Һәр шырның үз мәзәге була малай. Мин Фирая Вагизовна турында әйтәм. Аңа ни булган? Кызыклы хатын. Сәйит бу клиент белән дә башын җүләргә салырга булды. Андыйлар рәхәт яши. Кызыклы хатын дигән гыйбарәң аяктан асып куйсаң да миңа барып җитми. Котелок пешерми. Хатын кыз матур, ямсыз, акыллы, шыр тиле, пырдымсыз, бузык, азгын, салкын, кайнар, явыз, шәфкатьле, озын телле, йомык булырга мөмкин дип укыганым һәм ишеткәнем бар. Ә менә кызыклы нинди бәяләмәдер, ниткән тәмләткечтер, биллаһи белмим. Хәлил хуҗасының үзен ирештерүен аңламыйча шундый гади нәрсәгә төшенмәүеннән шарасыз калып, наданлыгына шаклар катып карап торды да, күзлеген кулына алып ихластан аңлатырга кереште. Эшне дә алып бара. Хатын кызга тиешле мөлаимлыгы бар. Кыскасы, барша әгъзасы үз урынында диюем. Тикшереп экспертиза ясап карарга өлгердеңме? Мент калдыгы. Азгын тәре, карт шайтан. Уйланып торган кыяфәт оештырды йөзендә. Япон байлары яратып кия торган куе карасу зәңгәр пинжәгенең якасыннан чүп алып, читкә ташлаган булды. Сүзен ялгап китте. Табигать анабыз тиеш тапкан һәр әгъзасы булмаса, ул башка зат, үзгә җенес була торгандыр. Хәлил ниһаять Сәйитнең мыскыллы көлүен, ирештерүен аңлады. Юкка барга үпкәләү бүген аңа файдалы түгел иде. Күңелендәген ярып салды. Миңа ошый ул хатын. Синнән яшерен батырын түгел. Дебет кредитны алып бару күңелеңә хуш килдеме? Юкла, гәүдәсе, үзен тотышы, йөри белүе. Минем күңелемә дә хуш килә ул дип алдашырга булды Сәйит. Син аны үзеңә аласыңмы, диде Хәлил, борчылуын яшерә алмыйча. Ничек инде алам? 3нче ай миндә эшли бит инде, алынган. Гаҗәпләндерәсең Сәйит мине соңгы вакытта. Не поймешь, шаярып сөйлисеңме син, әллә чын күңелдәнме? Хуҗа уенны туктатырга булды. Урынбасары белән башка җитдирәк сүздә бар иде аның. Телне шарладык, җитте. Минем мәхәббәт маҗараларың борчымый. Ишетүемчә, акыллы кеше сөяркәне үз хезмәткәрләре арасыннан эзләми. Ул аны читтән, багам утрауларыннан таба. Шәхси дөньяңа тыкшынасым килми, тик бу шөгылең гомуми эшкә зарар китерергә тиеш түгел. Хәлил тәнкыйтьнең бер кисмәк балга эләккән сыңар кашыгында яратмый, кабул итми. Чөнки ул үзен һәр җәһәттән килгән, Алланың кашка тәкәседәй хезмәткәр дип саный. Шул ышанышыннан тәм вә ләззәт таба. Мине һаман үз вазифаларымны эленке салынкы үти дип саныйсыңмы? Хәлилнең соңгы вакытта бик нык үзгәрүен күздә тотты Сәйит. Сәнәктән көрәк булган кешеләргә хас ирелек, кәпрәюлек, тәкәбберлек кебек сыйфатларны ясалма мунчала кебек үзенә тиз сеңдерде. Җае чыкканда үзеннән түбәннәрне кыерсытырга, рәнҗетергә дә күп сорамый. Бу кыланышларына артык игътибар итмәс иде Сәйит.
Урам ташын таптап йөргәндә ярдәм кулын сузган өчен ул Хәлилгә бурычлы. Бер яхшылыкка мең изгелек белән җавап бирергә әзер кешеләрнең берсе иде. Төлке куышын күзәткән арыслан кебек тешен кысып булса да түзде, ризасызлыгын, ачуын тышка чыгармады. Сүндерә килде Сакманов. Дилбегәне бушатырга ярамый икән шул. Хәлил үзен һәр нәрсә гафу ителә торган алыштыргысыз кешегә санап, Сәйит намына да хаталар ясый, малны тигез бүлми, үз ягын күбрәк кайра кебек җөмләләр ышкындыргалый. Шит ят кешеләр булганда да авызын тезгендә тоту ихтияҗы турында оныта урынбасар. Дус иш кызыклы хәбәрне мулрак алу нияте белән, игелек синең җилкәдә тора, син булмасаң, ул кызыл балчыктан ясалган шүлмәк төсле уалып, убылып төшәр иде дип кытырта һәм табигый ки нәтиҗәне читкәрәк китеп көтеп тора. Нигъмәтуллин сабын куыгын алдана. Бүген Сәйитне иң гаҗәпләндергәне, хәтта аптырашта калдырганы шул булды. Хәлил җитешсезлекләре, телен бастырыкка куя белмәве, шама хисен югалта бару турындагы сүзләрне бик җиңел кабул итте. Барысы да дошман сүзе, Сәйитҗан. Безнең араны бозарга, талаштырырга йөриләр. Соң, синең кыланышларыңны үзем күреп торам. Бер мәсьәләне хәл итүгә дә алынмыйсың, каравылчы төсле бүлмә саклап утырасың. Җавабы белән Сакмановны телсез калдыра язды иптәш Нигъмәтуллин. Усал булып кыланма, Сәйит, синнән җаһил чыкмаячак дип әйтеп ташламасынмы? Утны суны кичкән, ничә кат үлемнән калган Сәйит коелып төште. Ни өчен шулай уйлыйсың дип сораганын сизми дә калды. Бу инде авырлык белән алган киеренке биеклекне югалта бару дигән сүз иде. Хәлил өчен авыр сызык үтелгән иде. Усал булып туарга кирәк. Синең күңелең йомшак, җаның балавызлы. Хәлил әфәнде, кымагайланма, колакка тукма чилеп маташма. Әйтәсен әйттем. Миеңә киртләп куй. Эш кылган кешедәй кыланып йөрүдән уза алганың юк соңгы мәлдә. Хәлил Сәйит Сакмановның холкын фигылен яхшы белә. Күпме генә нәгърәләр урып дуласа, кытырынса да, ул аны эшеннән куып чыгармаячак. Шилтә шәпәсен ят кешеләр алдында ачулансын, әрләү спид түгел, аңардан үлмиләр. Алтынга нәҗес ябышмый. Нигъмәтуллин Фираяга чын-чынлап гашыйк булган дип раслау бик үк дөрес булмас иде. Баш хисапчының гәүдәсе, гәүдә борылышлары аяк атлавы Хәлилгә. Төшләрендә аны кочагында эретә. Фираяга якынайырга, аны ышанычлы кешесе ясарга тырышуының икенче бик тирәндә яткан, үзенә дә әйтергә курыккан сере бар. Сәйиткә каршы берләшү дисәк, артык каты әйтелгән булыр. Игелекнең акча, банк серләрен, алыш-биреш мөмкинлекләрен, Сакмановның керемнән үз исәбенә күпмесен күчерә баруын белү Хәлилнең өчен тишмәс иде. Баш бухгалтер һәммә нәрсәдән дә хәбәрдар дип уйлап, Нигъмәтуллин бер ялгышса, кочаклашып йоклаганнан соң, хатын-кыз һәммә нәрсәне ачып, сирен актарып сала дип уйлап, икенче хата ясады. Мәңге яшә, мәңге өйрән дип юкка гына әйтмәгәннәр икән борынгылар. Урынбасарының Фирая белән аулакта очрашулары турында Сакманов белми дә калды. Хәлил бер кунакханәдән бүлмә алып, хисапчы ханымны сөйләшеп утырырга, ял итәргә чакыра. Ашау-эчү якларын җиренә җиткерә, юк-бар турында сөйләшеп, әйбәтләп сыйланалар. Хәлил ничек кенә тырышмасын, Симатова бүген эш турында сөйләшмибез дип көткән ачылышларны ясамый. 2 сәгать чамасы утыргач, ханым абзый ялап алган иннек кершәнне иреннәренә, битенә төшерә башлый. Гафу итегез, Хәлил Газизович, мин ашыгам. Ирем театрга билет алганы. Кызганыч, ди Хәлил. Бармаклары белән чәч калдыкларын сыйпап алганнан соң өстәп куя. Мин сиңа тимәдем. Мин нинди әдәпле кеше. Мин шуннан курыкканда идем, Хәлил абый, ди хисапчы, асылма шантасын җилкәсенә ташлап. Нигъмәтуллинның ялваруын, очрашу безнең арада гына калсын кебек буш аклану сүзләрен ишек белән кисә. Илләм гәрләнә Хәлил. Ирлегенә тия. Алып килгән эчемлекләрен эчеп бетереп, үзен хәтерләмәс хәлгә килеп, ашык тәрәзә белән ятып йоклый. Икенче көнне бәйнең хатыны Сакманов конторасының ишеген шакый. Сәйит Хәлил белән әвәрә килеп гел аралашып яшәсә дә, дустының хатынын күрү бәхетенә берничә тапкыр гына ирешкән иде.
Махсус өйрәтелгән этләр төсле ресторан ишеген саклаган чагында әби патша заманында булды тәүге очрашу танышулары. Әллә сагынып, әллә тикшереп килеп кергән идеме аларның эш урынына ханым, анысын үзе белгәндер. Сырлы агач бусагада хәләл нәсбереген күрүгә Хәлил әүвәл кабыгыннан яңа тазартылган юкә агачы төсенә керде. Хәер, үзен тиз кулга алды. Таныш бул, Сәйет, минем хатыным, бердән-берем Мәйсәрәм дип уңышсыз чыкса да шаярткандай итте. Никахлы ирен ташлап, нарасын үги ата көненә калдырып, Олама участковый ментка Тасма Тел Нигъмәтуллинга ябышып чыккан хатынны Сакманов игътибары белән өйрәнде. Өлеш тәлинкәседәй кечкенә, түгәрәк йөзле, саргылт карасу тиреле, уртача буйлы, аякларыннан бәдәне озынрак, саф татар баласы икән Хәлилнең җифете. Мәрхүм иреннән суырып алмаса, мондый гына матурлыктагы кыз хатын тапкан булыр иде инде. Нәфисләренә хуҗа була алмыйча, кешене харап иткәннәр дип, изгеләнеп уйлап алганы бүгенгедәй хәтер янчыгында саклана. Аклына бәйсез рәвештә әллә каян, астан күтәрелгән кабул итмәү, гаипләү, өнәмәү хисен бастырыкка утырта алмыйча интеккән иде шул мәлдә. Башка очрашканнары булмады. Зөлфия белән туйларына чакырулы булса да килмәде. Хәлил түрі башында, башкыда урынында бер үзе кукрайып утырды. Бүген менә Мәйсәрә ханым Сәйитне үзе эзләп тапкан. Кирәкле кишер яфрагы икән әле ул. Ишек төбендә утыручы кыз кирип, "Сезне Мәйсәрә Нигъмәтуллина дигән ханым сорый. Хәлил Газизовичның хатыны түгел микән? Үзе эшкә килеп җитмәгән" дип кирип әйтүгә, бүлмәдәге белгечләрне вакытлыча чыгарып җибәреп, ханымны аяк үрә басып кабул итте. Хәлилнең бүген эшкә чыкмавыннан хәбәрдар иде инде. Күрәсең, абзый эштә артыгын тырышып ташлап, ширләп киткәндер. Сөенчене алырга хатынын җибәргәндер кебегрәк фикер узды башыннан. Әллә тормыш тоткасына шикаят белән килгәнме? Белмәссең, хатын-кыз фигыле төпсез куй бит ул. Түрдән үзегез, утырыгыз Мәйсәрә. Атагызның исемен белмим. Сезнең күрүгә бик шатмын. Газиз улы Хәлилнең талап алган хатыны соңгы берничә ел эчендә шактый бирешкән, картайган. Муен, маңгай тирәсенә, күз төпләренә әрсез җыерчыклар үрләгән, тиресе сәлпрәйгән, йомшаган. Уймак хәтлегенә күзләре кемнәндер оялган, курыккан кебек, алга чыгыбрак торган маңгае астына тирәнгә кирип киткәннәр. Бу юлы да урын басарының хатынында сөйкемлелек бизәкләре тапмады игелек хуҗасы. Син кешегә алдан әзер мөһерең, бәяң белән киләсең дип, үзен юл уңаенда гына битәрләп алды да, яна бер рәт кизү сораулар тизеп куйды. Ни йомышлар китерде сезне мондый җилле көнне? Хәлил бәй зарплатасын өенә алып кайтмадымы әллә? Бүген эштә дә күренми диләр, ширләп китмәгәндер. Сакманов тәкъдим иткән сорауларга тискәре җавап алынды. Акчасын да, әйберен дә алып кайта. Бу яктан тәртип. Кызларын рәнҗитәме әллә? Бу сорауда кабул ителмәде, кыйммәтле балдаклары җимелдәп торган бармакларын аралаштырып, ханым эчке дулкынлануын басарга тырышты. Ник килгәненә үкенүе дә сизелә. Кеше психологиясына хас гадәти хәл. Соң, ни йомыш алайса? Шәй куйдырыйммы? Авыз тутырып әйтерлек йомышым юк, Сәйит Ярулович. Бик кызуланып килгән идем, хәзер югалып калдым. Сүзем бик четерекле. Башка барыр кешем булмагач килдем инде. Хәлил турында сөйләшмәкче идем. Бик нык бозылды. Сез дә буздыгыз бугай, үсендереп артыгын. Берни аңышмый утырган гаепләү сүзләре ишетеп, тамам өметсез калган Сәйит, менә сиңа милли пәрәмәч дип кенә уйлап өлгерә алды. Зурдан кубып килгәч, күңелегезне бушатып китегез инде. Үз ялгыш-йылгышымны белүдә киләчәк тормышымда бер таяныш булыр иде, диде Сәйит сөйләшүгә җиңелрәк төсмер бирергә тырышты. Үз җенесенең башка вәкилләре төслүк, ул хатын-кыз белән бу төр аңлашуны бер дә өнәми иде. Гафу, Сәйит Ярулович. Сезне гаепләргә җыенмыйм, хакым да юк. Хикмәт башкада. Хәлил бик нык бозылды дидем. Арка терәге нык булганда яшәп тә теләсә нинди дәрәҗәле эшне дә башкарып була. Сәйит, мәсьәләгә якынрак килик дип хатынны бүлдерүдән шак-шак тыелып калды. Хәлилнең гаять көнче кеше булуын беләсез микән? Шул гадәте белән теңкәләремә тия. Вакытсыз гүрләргә илтеп тыга инде. Ашына, чәенә яшертен генә төрле дарулар салып, тоз, җиләк җимешләрне имче-томчы әбиләрдән эшкертеп, ашатып карадым. Файдасы юк,
Hamан кытырына. Соң берәр сәбәбе бардыр. Үзегез хата ясагансыздыр. Гаип аңарда гынамы? Ханымны бик үгенәп яратып бетермәү теленә бәреп чыкты. Берәр ир белән тоттымы? Бу очракта мин ярдәмчегез була алмам дип куркам. Мәйсәрә ханымның сусыз кое төсле тирәнгә баткан кара җимеш күзләренә сәерсенү, гаҗәпләнү, үпкәләү, гаҗизлек шалымнары бәреп чыкты. Йөзе кызыл шәфәктәй кабынды, кулы беләк тирәләренә чаклы, кайнап торган суга тыгып алынган кысла төсенә керде. Алладан уялыгыз, Сәйд Яруллович. Миңа сөяркә генә җитмәгән. Булай да уттан кашкан таракан кебек, кеше күзенә күренергә куркып, пышмагымда пысып кына яшим. Кемгә кирәк ди мин? Беренче иремнән көнләшә. Һәр кичне кайсыбызны күбрәк яратасың, кайсыбыз көчлерәк дип миемне шәритә. Үзенә кулай җавап алмыйча туктамый. Сине ныграк яратам, башкача беренче никахымны бозып, син хәчтүрүшкә кияүгә чыкмаган булыр идем дип кат-кат әйтәм. Ышанмый. Тумыштан елак бала төсле һаман сайын бәйләнә. Ханым кул аркасы белән генә күзләрен сөртеп алды. Сез безнең тарихны беләсез инде. Үткән эшкә салават диләрме әле? Булган беткән. Адәм баласы киләчәк белән яшәргә тиеш. Ул гына да түгел дип фикерен ялгап алып китте кунакбикә. Урамда бергә барганда яшәрәк иргә күз төшереп алсам, мин бит сукыр түгел, шунда гауга чыгара. Янәсе, минем күңелемдә ирләр һәм җинси азгынлык кына. Кызык та сәердә. Хәлил Газизовичны шундый да көнчедер дип һич тә уйламассың. Көнчелеге üzülüp yaratуы билгеседер бәлки. Бер дә кызык түгел шул, Сәйд Яруллович. Телевизордан җыр тыңлаганда моңсуланып, ямансуланып китсәм, син беренче иреңне исеңә төшердең. Аның тез башында утыргандай онытылып киттең дип тилерә башлый. Үземне ничек тотарга да белмим. Сакмановка бу низахка шәхси мөнәсәбәтен билгеләү җиңел түгел иде. Дөньяда ир белән хатын арасына керүдән дә куркынычрак албастының юклыгын белә иде ул. Бу мәсьәләдә аның вазифасы нидән гыйбарәт соң? Ул Хәлилне әрләргә, тәнкыйть утында көйдерергә тиешме? Ханым һәр хәлдә яклау эзләп килгәндер инде. Кеше улыгайган сайын бузыла, рухы әшәкелек белән дыңгышлана бара икән. Мин сезнең хәлегезне аңлыйм. Бер-береңә тулы шаныш булмаганда яшәү кыендыр кебегрәк гомуми сүз боткасы куертты. Мәйсәрәнең янәдән борыны, күзләре йомшап китте, дулкынлануы гәүдәсенә чыкты. Белүемчә, сез яратышып, киртә диварларны ватып җимереп өйләнештегез. Ике кызыгыз бар. Хәзер соң инде җир җиләге ашы диеп, баланашар хәлем юк диләр түгелме соң? Өлешегезгә чыккан тәнкәгез. Ханым бүлмә хуҗасының йомры сүзләренә игътибар итмичә, үз йомгагын сүтүне дәвам итте. Безнең историяны беләсездер инде. Гайри табигый хәлләр җепшек кар йомарламы кебек күп тапкырларга үстерелеп җиткерелә, тиз тарала. Хәлил үзе сөйләгән иде, дигән булды Сәйид. Ханым күңелендәген бушатмыйча, хәсрәтен ахыргача чыгармыйча туктап калырлык хәлдә түгел иде инде. Шул милиционер аркасында нинди изге кешене югалттым, рәнҗеп ята торгандыр инде. Мехрибансызлыгым өчен бер түлисе булыр. Ялганга, хәрәмгә батып беттем. Мәңге тәмухтадүрләп янарга язгандыр инде миңа. Хәзер үкенүдән ни файда? Кеше улгая барган сайын теге дөнья турында ешрак уйлый. Кылган гөнаһлары өчен үкенү хисенә бирелүчән була икән. Тик Хәлилгә ябышып, димәк ки, үлепләр яратып чыккан Мәйсәрә ханымнан Сәйид мондый тәүбәне көтмәгән иде. Мин гөнаһларны ярлыкый белмим дип сүз кыстырырга тырышып караса да, барып чыкмады. Хәлил хатыны су тулы чиләкне бушатып бетермичә, туктыйсы түгел иде. Төннәрен җилдә селкенеп утырган көзге яфрак төсле калтыранып уянам. Төшләремә кереп идәтә беренче ирем. Җитмәсә, Хәлиле кара кайрак белән бәгырне телгәли. Кунак бикә хисләр көчәнешенең чигенә җитте. Сәйид аны чын күңелдән кызгана ук башлады. Минем язмышым турында дөресен беркем белми. Ул мине куркытып, алдап, шантаж белән көчләп диярлек алды. Менә монда инде Сәйид Мәйсәрәгә ышанмады. Хатын кыз теләмәсә, карышуы үзен әтәч куа килгән тавыкның бик каты йөгермимме икән дип артына борылып карап алганы кебек, сүз исем өчен генә булмаса, аны алуы мөмкин түгеллекне белә иде. Аны көчләргә, кыйнарга, типкәләргә, борынын канатырга, үтерергә мөмкин.
әмма яраттырып булмый. Хәлил яңачара галымнар тапкан күрәсең. Безнең яшерен очрашу турындагы хәбәрне үзе үк иремә җиткергән. Кара йөзләр кебек тотылдык. Спектакльнең соңгы өлеше сезгә мәгълүм. Елмайырга тырышып карады, күзләре тиренгәрәк кирде. Кырыс һәм кайгылы иде аның кечкенә йөзе. Димәк, ул сезне яраткан. Бәлки, аның белән йокларга тиз генә ризалашмыйча терсәгемне күкрәгенә терәп карышкан өчен генә булмаса, хәзер күңелемә уйларның төрлесе килә. Аның теле куянны тартып китергән йыланныкы төсле, алдаучан булып чыкты. Укытучы кеше шул. Иренмичә ышандырып, җиренә җиткереп сөйли дип уйлап алды Сәйд. Аптыраганнан хатынның күңелен рәнҗетмәс, канатын сындырмас өчен үзен кыстырып куярга булды. Соң, безнең яшь бара инде. Үзем дә шул хакта әйтеп торам. 50 яшенә җитеп килгән хатынга кем күз салсын? Әнә нинди өлгер яшьләр үсеп килә. Үзләре ирләр өстенә сикерергә торалар. Сакманов урыныннан торып, йөренеп алгандай булды. Эт тилерсә, хуҗасын талый диләр. Аны артык иркәләп, гел кубызына биеп, өрмәгән җиргә утыртмыйча, үзегез үк бузып бетермәдегез микән? Сәйид тәмам рольгә кереп, рәхәтләнеп, тәмләп, әхлак темаларына сайрап алды. Әйтерсең лә алдында утны суны кичкән мәктәп укытучысы утырмый, ә борын астында катмаган укучы басып тора. Тышкы шелтә аша ингән эшке яшертен мактауны ханым бик теләп, жаны тәне белән кабул итте. Азмас тынычланды. Үземдә дә гаип бардыр инде, Сәйид Яруллович. Булай бит Хәлил начар кеше түгел. Әшәке кеше турында булай сүз куертып утырмаста идек. Артык вакытым минемдә юк. Җыелышны бүлеп кабул иттем сезне. Сәйид шунда тыны кысылган кешедәй тукталыш ясады һәм тавыш тембрын үзгәртеп, дөресе кырыслык өстәп сорап куйды. Мин нишләргә тиеш? Абзыкай, иптәш Нигъмәтуллин шереп таркалган капитализмнан ингән көнчелек ширеңне давала, тиле дәртеңне тышауга сал, хатыныңа больше тегеләй булай дип бәйләнәсе булма. Иначе эшеңнән куам дип җитди кисәтү ясарга тиеш буламмы? Юк, минем монда булганны зинһар әйтә күрмәгез. Җене кытырыр. Шулай булгач, нигә дип миңа бу хикмәтләрне сөйләдегез? Бу хәбәрдән башка миңа яшәү күңелсез булыр иде дип уйлыйсызмы? Мәйсәрә аптырап калды. Күңелендә эшкә җилле давыллы көрәш барганы сизелеп тора. Минем белән бер хәл булса, белеп торыгыз дип килдем. Һәм мин сезгә бөтенләй башка сәбәп уңайыннан килгән идем. Кичә Хәлил өйдә кунмады. Иртәгесен генә кайтты. Айнып та җитмәгән иде. Бер стакан тутырып аракы эчте дә, йокы бүлмәсенә кереп ятты. Минем белән сөйләшми дә. Мәйсәрә ханымны заткач, вакыйга хәлләр агышын шамалаган Сәйид бөтенләй башка йомыш белән баш хисапчысын чакыртты. Шактый озак сөйләштереп утырды. Әмма Фирая авызыннан кичәге хәл-әхвәлләр хакында ләм-мим сүз төшмәде. Сакманов мондый йомыклык килешүне бузуы өчен үпкәләргә тиеш иде шикелле. Вәләкин киресенчә, алдында табигый халәтендә утырган тулы гәүдәле, тыныч табигатьле, үз бәясен үзе белгән ханымга ихтирамы артты. Сата торган нәселдән түгел икән. Аңа ышанып чалышайырга була. Шулай да Симатова инде кулын ишек тоткасына куйгач, тавышына битарафлык төсмере салырга тырышып, "Бүген Хәлил Газизович эшкә чыкмаган, конторада ям юк" дип әйтеп салды. Фирая тыныч, причем монда мин дигәндәй җилкәләрен сикертте дә чыгып та китте. Иреннәрендәге шаян елмаю Сәйиднең күзендә калды. Игелек хуҗасы барысын да аңлады. Фирая Хәлил Мәйсәрә эш пишмагының ышына чыгарга насип булмады ул көнне Сәйидкә. Шынында анда эләктереп алырлык вакыйга да юк иде. Роман тәки язылмыйча калды.